Атқан деп міне Галимжан Никматинің хотына гіл әйтіп тұрған, гіл фотография жасап, досварына бүле кеткен. Һәм бұл фотография меңа енді міне бүле кеткен біздің зур ғалим, бірден бір ғалим деп әйтесін келе, Юлдыз Галимжан Нигматуллина, Галимжан Нигматинің қызы. Ол енді міне бейледі менің Аязгеләжі бойынша кірткен үлішімні ұқып қарап, әйтті, мен мұны башта музейға берем деген едім. Мен сеңа мұны бүле кетем, Тоқташ бойынша башланған ішіңні бітірірсің деп. Чөнки мен диссертацияны яқладым, лекин монография Тоқташ бойынша шығармадым. Һәм менә ул миңа шулай айтып мақсат қойды. Мәрхүм, хәзер инде безнең арабызда юк. Менә шундый тарихи фотография һәм монда Тоқташ куы белән язган посвящение бар инде менә Тоқташ куы белән язган. Да, әйдәгез, мен сезгә күрсәтим әле. Раритетный фотография. Тоқташның бик күп фотографиялары басылып шыққан, лекин сіз аны менә хәзер инде профессионал яктан бәйли аласыз. Бүтән фотографияларга ретуш кергән. Менә Тоқташ турында мифның менә ысулы инде, тудыру ысулы. Фотографияда да шул килгән. Менә бүгенге һәйкәлгә дә карасагыз, ул да миф кебек. Тоқташны гел гадиләштерү китабыбызның һәм шуның өчен ретуш кулланалар, әзрәк лакированный образ шундый тудыру өчен. Шин фотографиялар бар, архивларда менә, лекин китапларга ни өчендер менә шундый традиция кирип китте. Шу ретушированный фотографиялар безнең хәзер тарихи фотографиялар буларак яшиләр инде. Аның малайы Аван абый бик күп фотографияларны җыеп коллекция ясаган иде. Һәм ул коллекция Лена Пагайнановага күчте. Аның, хотя гаиләдә әле дә сакланган аның үзенең лекеге фото әйберләре инде. Алардан ясарга була настоящий фотографияны. Хәзер инде безнең туганыбыз Рәмзия апа үлеп китте, без беләсез инде да, Аван абыйның хатыны. Ул опера театрында эшлидер. Ләкин мин аның белән сөйләшкәндә әйтте, ул моның менә төп чыганаклары исән дип. Чөнки Аван абый бик безнең сәләтле фотограф булды. Ул бик сундукларны реконструировать итте, шундый алтын кулы егет булып чыкты. Тоқташның малайы Тоқташны да без китапларда, хатирәләрдә карасак, аны гел шулай гадиләштеләр, тормышка ияләшмәгән зат итеп күрсәтәләр. Наивный шундый тормышны белмәгән. Әмма ләкин соңгы чорда инде менә мин башка чыганакларны таптым һәм бик шатланам. Чөнки Тоқташ иҗатын өйрәнгәндә дә мин аны гади авыл малае дип кабул итмәдем. Һәм зәңгәр күзле шундый бик гади егет дип дә без аны кабул итмәдек. Аккуратлы гына яме, кул белән итәсез, таплар калдырмагыз фотографиядә, кырыеннан гына тотыгыз. Мин аны әлбәттә Милли музейга Тоқташ юбилеенда бүләк итәргә дип сүз бирәм. Чөнки мондай әйберләр алар милләт хәзинәсендә сакланырга тиеш. Бик күп әлбәттә безнең арабызда шундый мифлар яшәп ята. Халык арасында Тоқташның китапханәсе бар дип, ләкин менә инде мин Тоқташ белән шөгыльләнүе хәзер инде ширк гасыр үтте, андый китаплар чыкмады. Бәлки сез андый китапларны күрсәгез, аның үзенең суккан барельефы белән инде. Ул чакта мода булды бит инде андый печатларга. Менә ул китапханә целиком кемнеңдер кулына күчкән. Әмма ләкин Татарстанда түгелдер дип беләм мин, ул бер җирдә чыкмады. Тагы зур мәсьәлә бар, бәлки сез аны хәзер бит инде безнең андый раритетлы әйберләр күренә башлый. Имеш аның цензура кулына эләкмәгән хатлары бар дип бер төргәк, аның Хәнифа апа үлгәч өенә кереп алганнар дип әйтәләр. Әмма ләкин тагы да бу әйберләр чыкмады. Лена Пагайнанова минем кайнанада саклана дип әйтте, Эльвира Кудрецкийда. Ләкин мин менә сезгә намусыма таянып әйтәм, безнең иде Тоқташның хатынына язган хатлары гына саклана, ләкин ул шәхсән хатлар роддомга язган. Шуның өчен аның Айдарның әбисе инде аны шәхсән халыкка чыгарасы килмәде. Бердән-бер аның хатирәсе булды, чөнки аны бик нык рәнҗиттеләр. Тоқташны ул Пар Горькийда күмәсе килмәде. Чөнки алар дини гаиләдән булдылар инде.
бик сұрадылар, лекин аннан сұрамыйшы, аны Паргоркида бұл революция аллеясына күмділер. Неше тапыр біздің ғойля көтеріп шықса да бұл мәселені көшірге, біргілештірге бұл екі шәхісіні деп Тотар зиратында Айдарның әбесі йота, лекин бізге рұқсат білмеділер. Біз бик нық қойғырабыз, шынки Тоқташны көмгенде әлі у қадарлы жир ишіліп түшмәген еді. Әлі анда икі ряд көмілген кішілер бар еді. Қазір Тоқташ білен Камалвар қырыда йоталар. Шының үшін біздің бұғын әлі Тоқташның қадырын біліп, біз әзір болдық өзі біздің оқшабызға бай бірнішілерге, бүтін согласованиялар өтіп нетіп, лекин бізге рұқсат бермеділер. Мен бик қойғырам, шынки су білен бұл қабірліклер юққа шықмасылар деп, шынки анда оғашылар ұтырттық деп әйтелер, лекин өзіңіз білесіз, yorda мындай әйбір зоқ осырларда тұрмай, қимылты ел жер. Біздің міне бір шыған шу әйбір бар, бәлкі сіз міне үшіратсағыз, бәлкі ол түрге қот бірәк шада шығар деп. Үмітленеміз, лекин білмен, әлде бар, әлде ол легенда. Да. Yok, siz өзіңіз қораз, мен бұл иллюстративный ряд ішіңіне Тоқташ Исен шоқта шыққан китаплар тышылығы, аны милли китапхана әзірлеген еді, аларға бек зор рахмет. Лена Пагайнанова әзірлегенде, Разил Валиев білен китапны, міне бұл шығанақларына әзірлеп, бізге милли китапхана бөле кетті. Мен міне қолыққа көрсетесім келе. Шынки, міне бұл графика Тотарның тұрмышын ошатырған тышылықлар. Біз ол 20-17 елларға шынды ғазилештіріп қарайбыз. Шабаталы заман бір нәрсе болмаған деп, қонқы ешкіна болған деп, лекин міне сіз бұл тышылықларға қарағыз, көпмі Тоқташқа болған мәхәббәт, көпмі мәғына кіртілген. Һәм біздің міне китап нәшриетлерінің реформасы да мұнда көріне. Шрифт yoğundan экспериментлар бара. Біз өзімізді миллет бұарақ енді нығытабыз. Һәм енді, мәселен, бұл тышылық жерлары трагедиясының Бұхарада Тоқташ художниклар білен оралышқан нәтижеде туған, һәм ол енді шындай тақдим ясаған, Бұхарадан қойтқаш, жоғалмасын деп, китап тышылығына шығарым деп, бұл да мезгілдер бек қызық. 23-ші елда мұндай рәсімлер білен шыға біздің Тотар шағыры, біздің енді цензураны ғай, көз олдызға кетіргіз. Не үшін шылай өзін кейін, шылай азат, ол тұта Хади Тоқташ, шынки дәулет китап нәшіретінде шыққан китап түгіл. Шақсан фондта біздің жедитлер шығарған. Бүгінгі күнде спонсор бар деп біз айтабыз. Һәм шының үшін Тоқташ біздің китап нәшіретлері ненде бейіклікті. Біз 20-ші ғасырның башындағына мұндай китапларны бастыра башладық. Бұл 20 елда ненде өткен біз бұл тышылықлар арқылы да көре алабыз. Аның китаплары балалар үшін көресіз, енді біздің рәсімнерден де қорықмағандар, кірткенлер, бұл біздің революция, енді біз кіші затын көрсетуден тыйылған еді. Мұнда шындай экспериментлар бара. Һәм, әлбәтте, Тоқташ портретін тудыраға тырышқанлар аның китапларында. Шының үшін мен көрсетесім келді. Чөнки біз елендік собрание сочиненияларда біздің едіміне Нилабай Ғафурович Юзиев шығарған бек шәп іштомник бар. Ол қазірінде библиографический китап. Һәм көптен түгілінде басылып шықты Зәңгәр Ташыла, Ахмеджанов білен Лена Пагайнановларының ижад жеміші бүтін ғұмыр бойынша жиған материалларына алар архивларда қолған шығанақларını үйреніп, әсерлердің вариантларын Нилабайның китабына таянып, тағы аны көмелештіріп, үстіріп, бастырылған китап. Ләкин біз әлі шанып қалайық, бұл соңғы китап болмас деп, китап нәшриеті бек көп күш салды. Наилиш Мұхаметов, біздің бетінде білесіз Северцев шығарды тәржімелер Тоқташның алар бек не совсем удачныйлар, да? Аның бек алар примитив тәржімелер. Наилиш Мұхаметов бұл ішке тұтынып,
Тоқташның яңа тәрҗемәләрен чыгарды. Сез бүген менә китапханәдә у китапны күрә аласыз. У тәрҗемәләр сериясендә менә ни өчендер аны асфальтовый обложка белән серия бара ул. Мин гел шуңа каршы дәшәм, татарны гел асфальт астына кертергә омтылалар. Сез дә моңа катнашасыз, безнең художниклар, рәссамнар юкмыны дип. Менә әлбәттә мәктәп өчен Дания апа Загидуллина төркеме соңгы инде менә 10 елда чыккан китапларны билгеләсәк, татар телендә бастырып чыгарды һәм рус телендә. Укытучыларга ярдәмчелек һәм монда аның бер авторы бар. Әйдәгез әле Әлфәт абый Закирҗановны кул белән алкышлыйк. Әлфәт абый как раз докторский диссертация яклап, Токташ иҗатының периодизациясын бу китап өчен әзерләде һәм үз карашын җиткерде. Дания апа Загидуллина үз концепциясын Токташка шунда яңгыратты. Сез аларны бүген көндә укый аласыз. Әлбәттә, шәхсән менә у перестройка вакытындагы Советет чорында бик күп безнең частный типографиялар Токташның балалар әсәрләрен бастырып чыгардылар. Кызганычка ки, безнең менә шундый зур музыкаль әсәрләр язылган. Алар кире сәхнәгә кайтсыннар дип мин өметләнәм. Менә балалар өчен безнең музыкаль әсәрләр җитми дип әйтәбез. Токташның Тауфикый песиенә багышланган бик матур балалар спектакле, дистәләрчә ел опера сәхнәсендә барган спектакль. Аны ул яшьтә булган буын хәтерлидер. Балаларыгызны алып баргансыздыр. Мин менә вакытын аның либреттосын да эзләп карадым. Аның Мәскәүдән килгән белгечләр язып алган пластинкалар исән, менә бу милли китапханәдә сез ул пластинкаларны табып тыңлый аласыз. Бик әйбәт сыйфатлы. Шуның өчен без инде омтылган, мин композиторына да чыккан идем, әйтәм, бәлки яңадан балалар театры сәхнәсендә бу әсәрне кире кайтарсак, песи темасы гел балаларны үзенә җәлеп итә бит, Тукайдан башланды. Токташ, Муса Җәлилләр бу балаларны җәлеп итә торган тема. Һәм әле пока композитор исән чакта, пока менә бу безнең архив музыкаль запислар исән чакта әйбәт булыр иде. Тагы бер композиторның әсәре сәхнәдә әз генә яңгырады. Безнең Мирас фестивальләрендә генә ул безнең Масуда апа Шамсетдинова Токташка багышлап әсәр чыгарган иде. Әле дә ул сәхнәдә тулаем чыкканы юк. Исән чакта аның да әсәрен күрсәтсәк, әлбәт булыр иде. Һәм бу безнең музыка белгечләренә һәм оркестрларга да зур ачыш булыр иде, чөнки безнең Масуда апа ул татар күзлегеннән музыканы яза. Үзегез беләсез, дала күзлегеннән. Шуның өчен бик кызык булыр иде дип мин беләм. Әлбәттә, соңгы яңалыклардан Башкортстанда да Токташка багышланган музыка әсәре барлыгын Татар информ яңгыратты. Бер менә шундый фестиваль оештырсак, Токташ һәм музыка шәп булыр иде, чөнки аның музыкаль әсәрләре әле дә башкарганда да төрле буын тамашачыларның күңелен кузгата. Җыелып беттекме инде без? Мин сезне просто әзрәк температурагызны күтәреп, сез миндән көтмәгән әйберләр турында сөйләшеп алдым. Әзрәк. Хәзер инде бу лекцияны оештырган җитәкчеләргә сүзне бирәм. Мин монда кунак. Токташ әсәрләре куелган икәнләр, бүтән түргенә филология һәм мәдәният коммуникацияләр институтында аның менә дигән спектакль куелды һәм безнең күбез кызганыч аны күрмичә дә калдык, чөнки залның мөмкинлекләре дә чикле, ел ахырында килеп чыкты ул. 2 көн аншлаг булды. Җырлар трагедиясын куйдылар, бозмыйча. Безнең балалар шундый саф итеп Токташның сүзенә шундый хөрмәт йөзеннән һәм бик яратып. Илфак бездә Хафизов эшли. Менә безнең инде мизгел
Һәм алар менә грек традициясендә итеп куйдылар. Безнең актовый зал безнең бит инде реконструкциядан соң бик матур, бөтен 3 этажны тутырып спектакль барды. Һәм мин әйтәм бит иң кызыгы, безнең бит хәзер театрга әсәр кирип китә. Һәм һәр артист язучының сүзен гадиләштерә башлый. Имеш тамашачы аңламый. Мин әйтәм, шәпсез безнең тамашачыны шулай хөрмәт итмисез дип мин аларны гел тәнкыйтьләйм. Шәпсез язучы сүзенә кул сузасыз. Менә Илфак Хафизовка рәхмәт әйтергә кирәк. Рашид Загидуллинның мәктәбе менә Карим Тинчурин театрындагы яшьләр алар безнең филология факультетын бетерделәр. Без әзерләгән егетләр дип әйтеп алабыз инде. Һәм ул менә сүзгә шундый хөрмәт итеп Токташның әсәренә шундый бүгенге көнгә туры килә торган әсәр. Һәм бит балалар да яраталар. Иң кызыгы бездә бер төркем делегация Бухарадан иде. Һәм бу бит әсәр инде менә шунда языла башлаган иде. Һәм алар шок катып карадылар. Бу профессиональ труппа дип юк мәйтәм, бу студентлар, безнең татар бүлеге студентлары куялар безнең менә үзебезнең театраль шундый төркем дип таныштырдык. Шок каттылар. Алар менә бер төркем галимнәр килгәннәр. Мин бик шатландым, чөнки бу инде дөньяга чыккан спектакль дип. Безнең студентлар без булдырабыз дип утырдык. Студентлар өчен дә шатландык. Һәм менә килегез обязательно яңадан кабатлар дип көтәм мин. Bu şınavda bulutlar kız J-Künü Brüssel'de Toktaş heykeli yanında ana şiirlerini okudan başlamak gitti. Bizge şunu yoksat koyduk. O zaman da bitinde Toktaş şairlerine, onların yazışlarına heykeller büyük az. Onlar fakat bir şey ortalığına şuna okuyor. Biz onların profesyonelden ve şimdi çitkalar değiştirdik. Toktaş'ın heykeli bugünkü günde yıl şartında duran. Ben bunun beni onun yanından uzak gitkenler, önde bir katta remont işleri var. Aytayken bu kızganış bu görünmey. Ama dişli derecede iktibar yok. Hem şu an bizimle edebiyatçılarımızla alıp şimdi miras kaldırılan yazışlara bağışlanan bile şimdi seriye işlerle uğrayıp durabız. Şu an bu Allah'ta devam eder diyen ümitte kalan hem bile şu komissiye bir zürafetini bildirəm. Çünkü telefondan tizgine arada şaltırtışıp, haberleşip şunduk analiza bulup men şimdi resimini etkide sonra ikitini yoklamayan kişi çünkü bizim yaşa problem söyleşeriz demeyim yokum koşar. Normal hayat. Bir yaşa problem başka şey bol mümkün tügül ne kalsa. Şu an biz buna bu lektoriyada hanım şundan da bana farklı bilgisiz bulgan bir neçe faktın aşırı hem ana auditoriyaga tanıtırga diye bir maksat koyduk. Hem belki 50 lektoriyalar devam eder. Çünkü bana yuvadan kiyen koytavazlar olarak biz belki yuvadan onlarla uyuştururuz. Hem de özünüz bilip durasız şunu diyege, şunu men yetakchilarga da so'z bermashga bo'ldirolmayman shu an organizatsiyalar jamiyatining direktori sizga chunki onun hayot oqi bilan boshlanib ketdi elida proyekt ham kommunikatsiyachilar dostlar biz bitne büyük millet, 1000 yıllık edebiyatımız var diyoruz. Lakin bu edebiyat kitap bitlerinde gene yatsa bu zor koyga hasretli koydu. Çünkü bizden borcumuz diyalog desem bilen bu edebiyatın tereddüt, bu edebiyatın kişi arasında alıp çıkıyor, uğranlarga alıp çıkıyor, lektoriyalarga alıp çıkıyor. Şu an göre biz şimdi hiyal bilen uyuşturulgan bu proyekt. Büyük zor hakamet edesin ki Marat Buluşka, Diller Komisyası'na ne kadar Komisyası'na söz bular. Onun tarafından bu ideyaya bir kuşaldı. Çünkü biz zor millet, bizden yazıcılarımız yüzlögen büyük yazıcılarımız var. Lakin kızgança koşa bizden yana buğun. Birinci yazıcına, birinci şahidine bile bu dürüst değil. Bunların bütün üstünde mindir yana formatta toratıra gerek. Ne bizge Tatar edebiyatına bu marketing gitmeyi. Bulgan milli edebi mirasımızı halka jitkiru, yanlışa kursatı jitmeyi. Şimdi niyet bilen proyekt barka kildi. Benim bilamça elimine Olga Tavadan bir yana evler kilip çıkıp sözünü versin bırakabilir. Skaçka, Diller Komisyası'na. Hayırlı kez, hürmetli dostlar. Barazıda bizim Tatar Tılın hem başka milletlerin doğum tilinden Müstaklar Komisyası tekstisi
Sizge bir rahmet çakırlarına şundan da mene dürüst aytdı, atıyor mene bizning bugun ele böyle ko'p yarışlarında Toqtaşında bile biz tege xatirde ko'ngillanmasin Muqamoyda xatirde böyle bize bizim bu. Menga o'zim 68 yoshimda bizning bolalarni so'rasam bir 3-5 shoirlar bilan yarışib. Ana qani so'ray boshlasam, siz men To'qayni biladi. So'rayman, Musa Jalilni biladi, mana shular Abdulla Alishni bunda men yoqdoshligim mana shular biladi. Dürüst fikir çünkü eğer biz xalqni saqlab qolib desek, biz shoirlarimizni ham yozuvchilarni bilirga tegishmiz. Shundan buyuk rahmat, ko'p ishlaysiz. Siz ko'rishingiz shundan. Men o'zim specialist bo'lgan, men avval xo'jaligi ishlaysiz, men 25 yil g'ova bo'lib ishlagan kishi, men programma qo'llab kesdi. Tartibchilar bo'lgan. Men sizni birinchi marta ko'rdim, biz KFO'da bo'ldik şimdi. Ey. Malышlar көзөрүн биз бир малыш ветеринар врач по специальности. Ну, мотор силей, мотор жерлей, мотор белә ул белә мин үзем урыс районында эшләгән кеше бит инде, мен монда теге Татарстан яклап монда Казанга күчтәкне яклап килә башладым. Сезнең көп нәрсәне язган анда теге. Мин карадым сезнең интервьюларны. Урыс мәктәбен бетердем. Татарстанның институтны бетергәч кенә кандидатский якларганда Татарча өйрәндем. Шуның көп миндә урыслар белән эшләп, мен тоже монда Казанда укыдым. Яшь чакны 100-нчы мәктәптә һәм менә татар динен өйрәнәбез инде. Рәхмәт ишегез зур. Менә Марбутыш күп сәлам әйтте сезгә. Ой, рахмәт. Менә укып чыгама тукта күзен калмана. Үз шуны көтүп тора менә бу дин категория башымыз. Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү һәм мәсьәлә комиссиясе рәхмәт хаты филология фәннәре кандидаты КФУ доценты Сабитдинова Миләүшә Мөхәммәтҗан кызына. Хөрмәтле Миләүшә Мөхәммәтҗан кызы, телебез һәм мәдәниятебезне саклау һәм үстерүгә керткән хезмәтегез өчен рәхмәтемне белдерәм. Халкыбызның гореф-гадәтләрен, әдәбиятын, тарихын саклап, аны иң киң җәмәгатьчелеккә җиткерү киңәшендәге эшчәнлеге өчен ихтирамга лаек. Киләчәк тормышыбызда ныклы сәламәтлек, бәхет, шатлыклы көннәр, эшегездә зур уңышлар телим. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы урынбасары, комиссия рәисе Марат Утов Әхмәтов Казан 2023 елына тапшырды. Ой, рахмәт. Көтелмәгән әйбер. Значуга менә. О, обязательно. Лектор жүребез обязательно. Малыш тагып куйынды мәктәп тапканы җаңгыш интервью алу үзе тагырмайды. Обязательно. Рахмәт бик зур. Сезгә бик зур рәхмәт. Менә бу эшләрне таңгаш дашыда дәвам итәргә шуннан бик зур рәхмәт шулай килүегезгә. Менә шуннан әгәр шулай әйтеп, монда әгәр пустой зал булса, кеше булмаса, кызык булмый икән. Менә без хәмдә кайтып, дөрес мен үзем дә мен әйтәм, мен Тоқташында беләм инде, Мукамайны беләм әйтәм, таный ди аламан теге, мен ни гелтеге әтәшләр суеп Казан үтеп ни разбойник, не разбойник. Мен әти разбойник дип мен язучы булдым ди, шуның кебек. Алар хәтердә безнең, әмма ләкин менә әгәр без балалар шуларны калдырбыз, яхшы ният Мөхәммәд үзе бит инде да әгәр аны кысаң шулай килә бит шуннан да менә ничек үлгән Мөхәммәтҗанның аны дусты. Шуның өчен үзем дә менә шушында килергә яшь, мен җибәргәч миңа язуны камнашаш килми. Мен укып чыктым бер ни. Антымнан башта күп нәрсә. Нинди хата Курыкмады. Укый. Рәхмәт хатларын алып килгәнсез әле. Ата шуннан да шуңа бит әгәр без һәр безне шулай килеп, хәтта кайтып, өйдә сөйләсә хәтта белгәннәребезгә балаларыбызга аңларга. Иту зур эш эшләйбез шуннан да. Бик зур рәхмәт сезгә, Рәхмәт. Рәхмәт сезгә тагын. Үзегезгә рәхмәт. Көтелмәгән бүләк минем өчен. Мин бит неудобный кеше, рәхмәт дәүләт күргәч эшемне. Ихтимал неудобный кеше дигәндә. Менә мин 10 ел Туфан белән бергә утырдым Госсоветта. Беренче сазы, икенче сазы, каталист мидер? Икенче сазы. Менә без бит инглавалар, без күңәр тагырда утырабыз. Услам нитеге шундый ни вакыт, неудобный дигән нәрсәгә җавап бирә. Без инглавалар утырабыз, Туфан абый тегә бит бер чыгыш әзерләп инде ул. Ой, кайны, малай җегетләр,
Сіз де менің кебек ойлайсыз енді. Ну сізге сөйлерге ярамайды, мен сіздің үшін шығып сөйлеймін дейді. Шуның үшін сіз де сөйлемесеңіз тагын кім сөйлей? Рахмет бик зор. Бу миңа яңа көчләр бирер, дәртләндерер. Рахмет сезгә. Яңадан исәнмесез? Мин Миләүшә Хабуддинова. Булам инде КФУ доценты, ләкин мин үземне гел матбугатта, Татмедиада әдәбият белгече дип билгелим. Чөнки үзегез беләсез, бүгенге көндә трудовой договор бар, цензура бар. А мин үземне азат кеше дип саныйм, милләткә хезмәт итәм. Чөнки минем фәнни җитәкчем Альбина Мазгаровна. Мин 4нче курста укыганда, ул чакта мин Достоевский буенча диплом язадым. Безгә шундый практик дәрескә килеп әйтте, милләткә хезмәт итәсегез киләме дип. Ул чакта менә без икебез РТО факультетында Чулпан Зарипова Читин, ул Сагит Рамин алды. Миңа Альбина Мазгаровна тәкъдим итте, кемне аласың дип. Мин әйтәм, Альбина Мазгаровна бит рус мәктәбендә укыдым. Кем белә инде мин кемне алганын, сез миңа кемне тәкъдим итәсез? Тукайны инде ияли ирәнә диде, тәкъси инде безнең дә. Анда эш отделда Тукайны ирәнә, Тукайга тимибез диде. Менә Тукай янында безнең Галимҗан Ибрагимов әйткән 4 шагыйрь бар. Сәгыйть Рамина Чулпан алса, Орша кызы, шагыйрә, тәмле телле, татар мәктәбен бетергән, менә рус татар бүлегендә укыган, аны бик күтәреп алды Резида Кадыровна Ганиева мәрхүм. Ул Сәгыйть Рамиевны көнчыгыш әдәбияты белән чагыштырып, менә шәрык әдәбияты белән чагыштырып, проблема демонизма дигән диссертацияны язды. Альбин Мазгаровна үзенә алды дәртмәнне. Миңа әйтте, ну, сайлап ал инде, менә мин хөрмәт иткән шагыйрьләрдән я Хади Такташ, я Гадел Кутуй диде. Мин шул чакта Такташны да бик белмим, Гадел Кутуйны да белмим. Такташ беренче булгач Такташны алдым. Ярар дидем. Менә шуннан минем китте Такташ белән бәйләнеш. Һәм мин Такташка нәрсә белән рәхмәтлемен, чөнки Такташны өйрәнеп, мин үземнең иремне, Айдарны очраттым. Ул Эльвира Кудрецкаяның малае. Эльвира Кудрецкая, сез беләсез, Гөлшара Такташеваның кызы. Гөлшара Такташеваның Мансурова инде, аның ике фамилия белән дә әйтәләр инде. Менә шулай итеп мин Такташны өйрәнә, Такташ гаиләсенә ләктем. Һәм ирем әйткәнчә, книжки, а потом детишки дип, менә шулай итеп минем шәхсән тормышта тәртипкә килде фән белән. То есть без бит инде фәнгә кереп киткәч, син чулак стереотипы кереп китә инде дә. А миңа менә Такташ ярдәм итте, мин бик бәхетле. Үземнең яраткан Айдарымны очраттым һәм ул аның аркасында минем әдәбиятка, мәдәнияткә икенче караш формалашты. Чөнки сез күз алдыгызга китерегез. Менә бүгенге буын шул процессны кичерә. Минем кебек үк. Татар мәктәбен бетермәгән, татар бүлеген бетермәгән, менә бу кругтан чыккан, кырыйда торып утырган, бер нәрсә белмәгән кеше. Чөнки безнең мәктәптә дә Такташны программадан куып бетерделәр, гадиләштереп, Тамбов урманнарын егетен генә калдырдылар балалар өчен. Күз алдыгызга китерегез. А безнең балалар интеллектуаль. Бу фаҗига. Җиңүләр трагедиясын балалар аңламый дип, әле 10 ел элек инде программадан алып аттылар. Мин моны фаҗига дип әйтәм. Дөньяга тиң әсәрләрне без программадан алса, ничек инде без үзебезнең дөньяда яшәгән балаларны татар әдәбияты белән кызыксындырыйк. Бу бит безнең өчен фаҗига. Мин менә мондый әйбергә гел каршы, чөнки татар әдәбиятын өйрәнә башлаган бирле минем максатым шундый дөнья кысалар аркылы аны күрсәтергә тиң. Миңа барыбер нинди әдәбият әсәрен мин алам, укыйм һәм мин аны чагыштырып татар әдәбияты белән үземнең урынымны билгелим. Шулай итеп үземне табам бу дөньяда. Менә миңа үсәргә бирә торган шундый кыйблаларны эзлим татар әдәбиятында. Бер яктан миңа бик авыр булды Такташны укырга, чөнки мин Такташны татарча укый башладым. Бик күп сүзләрне ул чакта мин татарча белмидерим. Чөнки мин өйдә сөйләшә торган гади телне генә белдем, а Такташның беренче чоры инде менә әйтик, Совет чорына 30нчы елларда инде аны гадирәк яза, а беренче чорлары Бохарада сүзләрнең мин беренче мәгънәсен аңлыйдырым, аның менә символикага, нинди символикага ия, һәм бу сүз нинди иҗат белән рефренга керә.
аваздаш була. Мин аны белмидерим. Чөнки Токташ без бит инде хрестоматиялар буенча гына татар әдәбиятын өйрәндек. Бер сагать кредри факультатив. Ансында безнең китапханә алып барды. Ярты татар телен без участокта үткәрдек, чөнки әле ул труд дәфтәре укытучысы булды инде. Һәм рәхмәт ул чакта Ялкын журналына. Чөнки Ялкын журналының соңгы битендә әкиятләр басыладыр, без аны дәресләр хәтләнеп укыйдырык һәм рәсемнәр ясыйдырык. Һәм менә шулай матбугат аркылы татар әдәбияты белән аралашышка керәдер дип әйтәм инде. Менә шулай итеп мин Токташны укый башладым һәм минем башымда ничек менә шундый противоречие туды. Сорауларга җавап бирергә кеше юк. Чөнки рус бүлегеннән кафедрадан мин Достоевский буенча диплом яклап аспирантура кермим дигәч, безнең еврей кафедрасы миңа бик кырын карый башлады. Имеш мин тәртәгә тибеп, хөрмәт итмичә рус әдәбиятын мине алтын калак бүләк иттеләр бит инде университетка. Азбукин кафедрасына аспирантурага җибәрделәр Татьяна Николаевна Бреева, ул доктор наук инде хәзер минем группадашым. Ул Волошин белән шөгыльләнде. Мин Достоевский буенча язарга тиешем диссертацияны. Әмма ләкин Альбин Мазгаровна минем белән сөйләшеп, рус кафедрасы профессоры милләткә хезмәт итик дип. Көтмә, сиңа рәхмәт бер кеше әйтмәс, син әзерме? Рәхмәт көтмичә эшләргә дип. Мин әйтәм әзер. Мин атасыз үскән кыз, шултыгә әтисез малайлар арасында үскән кыз, шуның өчен еләндем, мондай әйбергә көтмәдем дә бер нәрсә. Ярар, мин әйтәм, эксперимент рәвештә туктале мин татар әдәбиятын өйрәним, ни өчен? Чөнки практик дәрескә безгә Рифат абый Свиригин керде. Сез бәлки аны беләсездер. Әле дә исән галим, йомшак кына итеп, үзенең шундый акценты белән безгә татар әдәбияты буенча лекциялар укый башлады. Менә күз алдыгызга китергез. Рус бүлеге кайнап, гөрләп яши. Зарубежьедан күпме источниклар керә. Рузел абый Абдулгазанович, безнең ректор Юсупов, татар әдәбиятын рус бүлегенә ярты елга кертте программа буенча. Өйрәнегез дип, укыгыз дип. Һәм практик дәресләр. Һәм мин рәхмәтлемен безнең ректорга. Ул безгә татар музыкасын кертте. Биемәгән кызларны биергә өйрәтте. Һәм музыка инструментларында уйнарга тиешсез дип, мәктәпкә дип безне кертте. Һәм без менә шулай итеп дөнья музыкасын өйрәнгәндә, менә безнең Аида Алмазова, сез аны беләсездер инде, ул безгә менә шулай итеп дөнья кысаларында татар мәдәниятен ачты. Яңадан рәхмәт әйтәсем, менә милли китапханәгә без музыкаль отделына барып, музыка тыңлыйдырык, дөнья музыкасын һәм чагыштырып, менә шулай татар әсәрләре белән нинди фәннәр безгә кергән, ничек кая бара ул. Менә милли китапханәнең ролен безнең менә укытучы буларак формалаштыруда. Без кичке 4-тә киреп китәдек милли китапханәгә. 9 тулганда 15 минутта звонок. Гродзалда без илеп общежитиега Ленинский садикка төшеп китәдек. Менә ничек гөрләп без милли китапханәдә әзерләнеп укытучы буларак формалаштык. Һәм шулай итеп менә мин Токташны ачам дигәндә укый башладым аның шигырьләрен һәм миңа алар бик гади күренә башлады. Чөнки мин аны бит рус әдәбияты күзлегеннән карыйм. Туктале менә күктән сөрелгәннәр. Бу нәрсә? Без инде эпигонлык дип инде, менә бит инде Лермонтовта поэма Демон бар, аны рус әдәбияты шедевр буларак өйрәнәбез. Һәм монда бер битлек баллада. Ләкин тематик яктан, эчтәлек яктан, менә бу балладада Демонга тиң булган проблематика. Бу мине шаккаттырды. Һәм мин үземә сорау бирдем, бәлки мин берәр нәрсә белмим дип. Шуның өчен миңа менә булай ишетелә дип үземә сорау бирдем. Шуннан, әлбәттә, мин татар әдәбияты кафедрасына килдем, анда да мине кул шауып кабул итмәделәр. Манкортлар килде дип, безнең арттан, мәсәлән, Чулпан Зарипова Читин ни кадәрле комин татарча сөйләшсә дә, аның лекцияларына кирип, менә бу теге авызны татарча дөрес әйтми дип, менә шундый обсуждениялар, лекциялар үтте инде. Без мин моңа шок катып карадым. Без бит әле беренче адымнарны гына ясыйбыз татар әдәбиятына. Ләкин шул чакта да мин үземә сүз бирдем. Фат абый Галимуллин алдында, Азат абый Әхмәтуллин алдында мин әле килер вакыт лекциялар укырмын. Минем исемне ишеткәч, минем янга халык татар әдәбияты турында яңа мәгълүмат тыңларга дип килер дип
Менә Рузал абыйның кабинетында сөз берген идем. Чөнки ул чакта безнең сәгатьләр кимей башлады да, мин целевой аспирант булсам да, кафедрада сәгать юк дип безгә әйттеләр. Менә шундый заманаларда булды. Һәм мин рәхмәтлемен менә бу әйбергә, чөнки мин бит кушкан. Менә мине мактасаң, нитсәң, мин инде менә эштән туктыйм. Бренди коршык булса, миндә җин кеше уяна. Җиңгәргә, табарга, эшләргә ул миңа стимул гына була. Һәм монда да әлбәттә алар мине танымыйлар. Әлбәттә 70 ел эчендә татар белгечлекен рәнҗитү булды, мыскыл итү булды да. Һәм мин менә бу травма аркылы миңа да карыйлар, мин бит еврей кафедрасыннан төштем дип, мин бу әйбергә карамадым. Ләкин мин алар янына да килеп сорау бирдем. Ни өчен менә шундый төп монографияларны язган? Рәхмәт әйтергә тиешбез без Гали Рахимгә. Нәләтләр шагыйре дип чыкты һәм ул Токташның осылын күтәреп чыкты. Һәм менә мин аның сүзе белән лекцияны башладым. Лекциягә дә әйттем. Гаҗәп нәзик шариат серләре дип Гали Рахим аны билгеләде. Менә бу серләрен без әле дә кадәрле ачмадык дип мин әйтәм. Токташ турында без гел мифлар тудырабыз. Андары Габдрахман Сагдине искә алырга тиешбез. Ул инде менә төп шәрык әдәбияты кысаларында татар әдәбияты тарихын өйрәнеп, мин бу китаплар буенча татар әдәбиятын ачтым. Иремә рәхмәт, ОРКдан ул китапларны алып килеп, общежитиегә ачып, менә латин хәрефендә мин укыдым, гарәпчәсендә ул миңа укыды. Мин үземә менә гасыр башын ачтым. Әлбәттә, без урыннары жмакта булсын, Хатип Госман, Хасан Хайриләрне, Нил Гафурович Юзеевларны. Менә бу монографиялар хәзер безнең полкалардан югала башлады. Алар архив полкаларда гына ята, ләкин аларның кыйммәте, Гали Халитләрнең китапларының кыйммәте әле дә югалмады. Күпме без аларны социологизаторский подход дип сүкмәсәк, ләкин алар Токташның теленең байлыгын иштән сизеп һәм нык чыганакларны белеп язылган хезмәтләр. Яңа буын индандары килеп җитте безнең белгечләрне, Талгат абый Галиуллиннарны истә алырга тиешбез без. Фуат абый Галимуллинны. Алар инде перестройка вакытында Токташка яңа караш формалаштырып, һәм әлбәттә тел белгечен биреточкадан гына кичкенә генә тәбәнәк кенә Курбатовны телгә аласым килә. Ул Вандыш Габдрахманова аспиранты белән Токташның телен өйрәнде. Мин сезгә тәкъдим итәм бу китапларны кулга алып өйрәнергә, чөнки без татарча сөйләшсәк тә, телебезнең байлыгын, аның ички потенциалын аңлап бетермибез. Бу буын, без мин аларны инде әйтәм, менә алтын багана варыбыз дип әйтәм мин. 60-нчы елларда беренче менә чыккан безнең белгечләрне, аларның хезмәтләрен полкаларга яңадан кайтарырга дип әйтәм. Тагы 20-нчы елларда оныттым мин Галимҗан Нигъмати Хади Токташ турында язган хезмәтен, аны Юлдыз апа яңадан бастырып чыгарды 5 ел элек. Менә бу китаплар буенча Дания апа Загидуллинаны мин телгә алдым, безнең методика буенча бу китапларны ачып сез карый аласыз. Мин кызганычка ки, әле батырлык җыеп Токташ турында монография чыгармадым. Чөнки үземнең диссертациямны өйрәнчек хезмәт дип кабул итәм. Чөнки мин әле беренче адым татар әдәбиятын өйрәнүгә ясаган, курка ясаган адым. Һәм ул чакта да минем карашны мәрхүм Риздапа Кадыровна Ганиева әйтте. Мин Альберт Яхин белән бер лодкада yüзәм дип әйтте. Һәм ул социологизаторский подход. Менә мин үземнең концепциямны сезгә аңлатырга телим. Күз алдыга китерегез, бүгенге менә рус мәктәбендә дөньяда кайнаган балалар, алар без теге сапсата менә дидактик кагыйдәләрне сөйләсәк, алар аны кабул итмиләр. Балаларга бер нәрсә тотып карарга кирәк. Алар чыганакларга безнең мифларны алар кабул итмиләр. Һәм мин дә бу юл белән киттем, чөнки үземә сорау тапмадым татар әдәбияты кафедрасында. Бер китапта мин укыйм Токташ Есенин дип. Икенче монографияда мин укыйм Токташ Маяковский дип. Ләкин мин рус белгече буларак аңлыйм, Есенин белән Маяковский бер стаканда бер ничек тә сыя алмый. Шартлап чыга. Икесе, ике поэтика. Шуннан мин математика логикасы белән
үземә сорау куйдым, бәлки Токташ өченче бер нәрсәдер без аңламаган. Бәлки дөрес аңламыйбыздыр без аны менә шулай тиңләштереп, кимсетмибез микән без Токташны менә шулай чагыштырулар белән. Чөнки шикәр дә туз да бит продукт. Ләкин һәрберебез беләбез тәме бер-берсенә шамаган. Менә без шулай итеп Токташны да күтәрергә тиешбез, чөнки безнең дөньяга чыга торган менә алып чыга торган шагыйрьләр, аны бармаклар белән без атай алабыз, чөнки цензура безнең шагыйрьләрнең канатларын бик нык кискән. Менә бу раплар, теориялар белән безне битерделәр, чөнки без кичкенә халык әдәбияты булгач, буйсынырга булдык. Һәм стөлләрдә сакланган, стөл астында яшергән чыганаклар бездә бик сирәк. Чөнки татарның характеры, дисциплина, тәртип без кагыйдәләрдән узмыйбыз. Бу бәлки шуннан килеп чыгадыр. Шуннан мин Токташның биографиясын өйрәнә башладым. Әлбәттә, без мәктәп китапларына карасак, зәңгәр күзле шагыйрь романтик дип, шабаталы шагыйрь дип күз алдыбызга китерәбез. Авыл малае, хулиган, Есенин мифына тиңләштерү һәм менә мин специально Токташның үзенең чыгардым цитатасын, мине Есенин дарына күчергә телиләр дип бәяли 30 елда барган процессны. То есть ул инде менә күзәтеп бара. Аның Токташ дип каласы килгән. Безнең менә бу әдәбият теориясенең үсү юлы кичкенә әдәбиятны зур әдәбиятка подтягивать итеп, менә шулай чагыштыру киткән. Әмма ләкин менә без әйдәгез учебникларны ачсак, менә мәктәптәге учебникларны, менә Пушкин. Без аның романтизмын өйрәнәбез бит инде. Байрон темасында кирип китәбез. Ләкин Пушкин булып кала бит ул мәктәп чыганагында. Ни өчен без менә чагыштырганда Маяковский дип үлә бит аны чагыштырып, менә булмаган әйберләрне бар дип, менә тырыштык бу әйберне күрсәтергә. Онытып 90-нчы елларда гына без сөйләшә башладык. Бу турыда инде перестройка вакытында безнең бит үзебезнең гысьян һәм аның 8 менә гасыр тарихы бар. Ахмет Ясаевларны күз алдыбызга без китерәбез. Насыйрларны без аларны укымагач, мәктәптә бу әдәбият юк дип кабул итәбез. Әмма ләкин без онытмаска тиешбез. Мин Токташны менә аңламадым. Мин аны башта Есенин белән, Маяковский белән дә ул күзлектән карадым, Лермонтов аркылы да, Будева аркылы карадым. Ләкин мине нәрсә борчыды? Халык Токташны ярата, яттан укый. Гади кабатлау булса, халык бит аны күтәреп чыкмас иде. Яратмас иде дип үземә сорау бирдем. Һәм беренче адым ясадым. Мин бер нәрсә белмим дидем. Белү өчен мин үземнең рус әдәбият бүлегендә укыган бөтен белемемне юкка чыгарырга, онытырга тиеш дип үземә шундый нәтиҗә ясадым. Һәм аның биографиясын актара башладым. Һәм биографиясын актарганда бер әйбергә аны почему-то официальный биографияга кирмәгән, ләкин Токташның авылдашлары аны менә Накый Сәнбәткә дә язып җибәргәннәр һәм 60-нчы елда Казан утлары журналында да бу хатирә басылып чыкты, ләкин әллә нәрсә өчен, һәм сез аның җавабын хәзер үзегез дә белерсез, Ркайла Зайдулланы бик белә, аның җавабын ничек тә моңа биографиядә басым ясамадылар. Кем кулына эләкте Токташ? Әлбәттә, аның матур җырлар автор булганын Сыркыды белде үз вакытында, аның җырларын әле дә җырлыйлар дип хатирәләрдә язып калдырдылар. Бу инде безнең халык җырыннан килгән сәләт. Әнисе ягыннан, әнисе бәйтләр, мөнәҗәтләр башкарган һәм инде безнең ул татар шигъриятенә миф буларак та кирде, шупыларды. Сез беләсез инде ул шигырьләрне. Әнисе шупларын сатып, Токташка китаплар сатып алды. Ләкин Токташ үзенең авылында мәдрәсәдә конфликтка кирип, әтисе аны пешле мәдрәсәсенә озаткан. Һәм менә соңгы мәгълүбәткә карасак, 500 кеше укыган мәдрәсә дип, аны авылдашлар хәзер үзләренең видеоларда раслап чыгаралар. Ләкин менә бу мәдрәсәнең, бу дәврнең ни дәрәҗәдә әһәмияте, нәрсәдә дип үзегезгә сорау бирсәгез, тагы бер мифны юкка чыгарасыз.
Безнең официаль китапларда Токташ Тукайга каршы чыкты дип, Тукай мәктәбен җимерде дип миф тудыралар. Бу нәрсәдән килгән миф? Яңадан без рус әдәбиятынан алабыз. Маяковский: сбросить Пушкина с парохода современности. Шалт итеп бу мифны без күчерәбез татар әдәбиятына. Токташтан да Тукайга каршы чыккан шагыйрь ясыйбыз. Күрәсезме? Ничек безнең әдәбият тарихы алга бара? Бер шул шаблон буенча. Бәлки без шаблоннарга кирмибез, менә 90-нчы елларда белгечләр инде бу шаблонны җимерүдә бик зур адымнар ясадылар. Мин аларның исемнәрен атадым. Алар инде собрание сочинениеларга да кергән, бик күп мәкаләләр бастырдылар. Менә мин Накый Исәнбәтнең архивында Низам Арслановның хатирәләрен таптым. Оригиналын хат язган Накый Исәнбәткә, чөнки Накый Исәнбәтнең хыялы булды. Токташка багышланган хатирәләрне җыеп, чын хатирәләрне бастырып чыгарга. Һәм ул материалларны җыйды. Һәм үзенең дә хатирәләрен язды, ләкин аны тәнкыйтьләп бастырмаганнар. Һәм анда бер җимлә генә бар. 13-нчы елда Пешлегә укытырга килгән Кәрим Буреев дигән мөгаллим сәбәп булды безне үзгәрүгә. Дип менә. Кем ул Кәрим Буреев? Ул данлыклы Буми мәдрәсәсенең шәкерте, укытучысы һәм улардан куылган. То есть без инде безнең зур тарихка борылып карарга хәзер мәҗбүр, данлыклы, көчле мәдрәсә. Һәм мин әле менә аспирантурада вакытта бу исемне тапмаган идем. Айдарга сорау бирдем, мин татар мәктәбендә укымагач, Айдар, әйдәле берәр мәдрәсәнең программасын миңа тап. Һәм мин шул минимумны, әдәби минимумны укып, бәлки икенчерәк Токташка карармын. Татар мәдрәсәсе күзлегеннән. Һәм Айдар инде миңа менә как раз Алла Тәгалә өстен карагандыр. Пешле мәдрәсәсенең программасын без тапмадык, җәдид программасын. Без миңа алып килде мәдрәсә Буби сакланган программасын. Һәм мин шул программа буенча әдәбиятны укып чыктым. 3 айда. Айдар миңа ул китапларны алып килеп, гарәп шрифтыннан укый. Менә шуннан мин инде татар әдәбиятына башкача карый башладым. Һәм шуның өчен гел дискуссияга керәм, татар әдәбиятын кимсетә башласалар, бу кимсетү безнең белемебезнең сай булганын күрсәтә. Без үзебезнең мәдәниятебезне өйрәнмибез. Гел менә бу мифларда Совет шуры программасы кысаларыннан өйрәнеп, һәм менә бу перестройка вакытында да күпме безнең менә ияли тырышты. Безнең менә Әхмәтҗановлар алар күпме чыганакларны кайтардылар, күпме спонсорлар тырыштылар. Ләкин китап безнең милләттән ерая башлады. Китап уку сәләтен югалта башлады татар һәм үзен борчыган сорауларга шуның өчен җавапларын да тапмый. Чөнки җаваплар менә бу чыганакларда. Сез менә бу 6 ел борын үзегездә тергезмәсәгез, сез бу иҗатны аңламыйсыз. Шуның өчен мин сезгә әйтәм, мәдрәсә программаларын ачып карагыз әле, нинди әдәбият буенча белем алганнар безнең мәдрәсәдәге шәкертләр. Шагыйрьләр безнең бүген каралмаладан бер тапыр язып, журналда бастыралар. Мин гел моңа тавыш күтәрәм. Язылган әйбер әзрәк ятырга тиеш. Ни өчен Аяз Гиләҗев үзенең беренче, мәсәлән, романын 3 редакциядә, вакыт узгач 3 редакциядә ясаган. Безнең хәзер зур романнарны элегенә язалар да тут же бастырып чыгаралар. Һәм андары укучы менә бу бит зәгыйф, моңа редакторлык хезмәте кирәк дип чыга. Чөнки бездә әдәби осталык югала башлады. Чөнки мәдрәсәдә шагыйрьләрне әзерләделәр. Менә мондый мин аларны книжка-малышка дип әйтәм, энциклопедик томнарны күз алдыгыга китерегез. Рифма буенча 3 китапны утарга тиеш иде шагыйрьләр. Мәсәлән, каш, кирфек белән, нинди метафора белән менә согласование үтә ала, менә моны истә тотырга тиешбез без. Утырга тиешбез. Һәм шуннан соң уткач кына син яңа метафора тудырасың. Менә моны бит мәктәп, син башта булганын өйрәнәсең. Андар менә бу бойлыкны сизеп кенә әдәбиятка мин шагыйрь дип чыгасың. Әле сине андары тәнкыйтьләр дәрестә укый күпме укытучы һәм сине үстерә.
Менә без бу мәктәпне югалтык, шуның өчен безнең әдәбиятыбыз зәгыйфләнә башлады. Шундан мин бик бәхетле булдым. Чөнки мин үземнең татарлыгымны аңладым һәм менә Акчураның Галимҗан Баруди дигән китабын укып, милләт хадиме кем ул дигән үземә концепция таптым һәм милләт хадиме аркылы Токташны өйрәндем, шәхес аркылы. Шуның өчен Резеда Кадыровна мине инде социологизаторский подход дип башта тәнкыйтьләде. Ләкин андары вакыт узгач, ул Фатих Амирханның юбилеенда әйтте, мин ул чакта ялгышканмын икән. Менә бу җәдитчелек концепция аркылы отышлы икән өйрәнергә безнең әдәбиятны. Без бит үзебезнең җәдитчелек концепциясендә хождение в народ, народовольцевар белән бутап юкка чыгардык. Бит ул безнең политический платформа булды. Без үзебезнең милләтебезне Европа кысаларындагы милләт итеп тәрбияләдек һәм шул кысаларга барганда без менә дөнья әдәбиятын өйрәнеп, менә шундый рывак ясадык. Токташны юлына килсәк, менә мәдрәсәдә Токташ Кәрим Буриев нинди дәрес бирә? Тукайны Оша Кариф. Ул менә һәм һәр дәрес Тукай шигыреннән, Мәҗит Гафури шигыреннән 45 минут балалар яңгыратып бу шигырьләрне укыганнар. Бу безнең уку сәләте, телнең гармониясына бик зур йогынты ясады, балаларга сеңеп барды бу. Һәм икенче яктан тәрбия. Һәм шул көннән бирле без бөтенебез утырып шигырьләр яза башладык дип искә ала. Менә укытучының йогынтысы, мәдрәсәнең йогынтысы. Аны шелпрәмә китерсә дә рус дәүләте. Ләкин безнең батыр укытучылар таралып бу гыйлемне өләшкәннәр. Токташ мәдрәсәне бетерә һәм чыгып китә безнең кая? Урта Азияга, Бухарага. Официаль безнең мәдәни җомгада чыккан мәкаләләрдә Токташ хәерчелектән азат итеп, менә хезмәткә шунда сугыштан качып киткән дип язалар. Ләкин әлбәттә Токташ кибеттә эшли башлый, туганнарында, ләкин китаплар укыгач, гел капчыклар арасына кысылып китап укыгач, конфликтка керә инде. Кибеттә эшләгән хуҗаларга андый малай кирәк түгел. Һәм аңа кулны кем суза? Яңадан, менә мөгаллимнәргә мин әйтәсем килә мисал итеп. Аның Пешли мәдрәсәдә булган укытучылары кул сузып, аны чакыртып, калган инде яңа Бухарага һәм ул менә яшь бухарчылар җәмгыятенең әгъзасына әйләнә. Тагы бер мифны шелпрәмә китергә тиешбез без Токташның мәкаләләрен укыганда. Без Токташ 31 яшьлек егет дип кабул итәбез. Яшь дип әйтәбез һәм бик кызык бит инде аның туган елында күрсәтү. Ләкин бүгенге шыр күзлегеннән карасак, сез аңлыйсыз, Токташның аудашлары Токташны сакларга теләгәннәр һәм яшен үзгәрткәннәр. Токташны царский армияга сугыш бара бит инде. Мобилизациягә эләкмәсен өчен аның запрос килгәч, документларын төзәтеп җибәргәннәр. Һәм әлбәттә Токташ безнең 31 яшьлек егет түгел. Сез аның күз чырайларын, фотографияларын карасагыз да, ретуш аркылы да ир егет сезнең алдыгызда басып тора. Яшь егет генә түгел. Мин моны специально чыгардым. Бу таныдыгыз инде Эдвард Мункның Крик дигән данлыклы рәсем. Бу инде дә бу мин үтәрелгән пәйгамбәрне чагыштырып өйгә кайтып укыгыз әле. Чөнки менә бу рәсем бөтен китапларда басылып чыккан, ул бу чорның символы. Кеше үзен таба алмый дөньяда, шаккатып койсы якка бәрелергә дип, чөнки дөнья җимерелә гасыр башында. Безнең дә милләт яңа юл эзли. Менә без хәзер яшь бухарчыларга килгәч, Токташны бит инде менә шундый наивный дип әйтәләр инде дә. Акчаны да саный алмаган, костюмын да өенә хатынына алып кайтып бирә алмаган, костюмы кайткан штанын башка кешегә бүләк иткән дип, хыялый дип күрсәтергә телиләр аның 30-24 елларда яшәгән тормышын. Әмма ләкин чыгынакларда каршы информация табабыз. Бер мәкаләдә сакланып калган. Сез беләсез бит инде безнең 20-нчы гасыр башында безнең инде менә бизнес купецларыбыз инде дә
бик күп хайришилек белән шөгыльләнеп, бик күп алар спонсорлык хезмәт күрсәткәннәр. Һәм әлбәттә спектакль бар, мәктәпләр, алар безнең акчабызга, милләт акчасына эшләгәннәр бит инде. Дәүләт акчасына түгел. Һәм менә Токташ бу хәрәкәттә зур роль уйнаган. Чөнки бер мәкаләдә Хади Такташев кулына җыйган акчаны Мәскәүгә тапшырырга дип газетта бер җимлә бар. Яшь кенә акчаны шутлый алмый торган балага, бала булса инде дә, чөнки безгә бит инде әйтәләр, менә мәчеттә утырган Токташ, арган, җуклаган, түбәтәе төшкән, һәм түбәтәенә хайшы дип инде моңа мәчеттән чыккан һәрберсе хайыр биргән дип менә мондый мифта тудырылды бит инде безнең перестройка вакытында. Ләкин менә матбугатка кергән бу җимлә, кассаның хуҗасы булган кеше бала буламы? Әйдәгез бүгенге күзлектән карыйк әле. Юк, әлбәттә. Мәскәүгә яшь баланы җибәрүләр идеме бу акчаны тапшырырга? Юк, әлбәттә. Хәзер инде Үзбәкстанда яшәгән кешеләр дә менә безгә килеп, мин аларга обсуждение вакытында спектакль сөйли башлаган, алар да шаккатып тыңладылар, мин аңладым. Бу тарихлар Үзбәкстанда да хәзер сакланмый. Менә бу яшь бахаралар нәрсә эшләгәннәре бар, ни өчен алар эмир белән каршылыкка килгәннәр? Бит ул чактагы эмир Петербург университетын бетергән кеше. Менә без эмирларны бит инде алар укымаган кешеләр дип кабул итәбез. Ул Петербург университетын бетергән кеше булган. Һәм безнең татарлар аның белән переговорга кергәннәр. Чөнки алар артында безнең буржуазия тора. Үзегез беләсез, текстильләрне, ниләрне без производство төзүсебез килә. Без инде сырье белән сатып җиргә мода бетте. Безнең железная дорога да, фабрикалар бит инде бар. А татарда бер нәрсә юк. Безнең бит даже юл кермәде бит Казанга жюри итеп, безнең татарлар үсмәсен дип. Безнең акча бар, үсәсебез килә. Безнең хлопок кайда? Шул якта. Шуның өчен алар шаңганнар инде, менә ул шундый укымышлы кеше булгач, ул аларга беренче адым ясар дип. Әлбәттә без мәктәпне үзгәртергә дип теләдек, чыктык һәм Токташ алар арасында булды. Мәктәп нәрсәдән? Безнең менә бу инде безнең бит инде мәктәп безнең татар җирлегендә бу инде реформаларны узды. Бер яктан Газправы да безнең кайната. Без инде менә бөтен төрки дөньяны берләштереп, фарси бер телдә сөйләшәбез дип, алар инде менә шулай эмиргә мәрҗәгать иткәннәр. Икенчедән производствоны үзгәртергә һәм дин әһелләреннән акчаны алырга. Бөтен җыйган акча мәхәлләгә кереп китә һәм анда бездә бит инде бер мулла, анда мулланың бөтен туганнары бу акчага яши. Аларның гадәт шундый булган. Һәм шуның өчен бу акчаны әзрәк мәгърифәткә, мәдәнияткә, театрга тутырга дип инде производствоны күтәрергә дип алар чыкканнар. 17нче елда урамга чыгып, эмир аларга башта фикердәшлек күрсәткән. Алар шаңганнар, да здравствует эмир дип менә шундый плакатлар күтәреп инде дөнья үзгәрде дип. Ләкин погром башланган, арестлар киткән. Ләкин ул чактан кан суйгыш әле булмаган. 1 елдан соң татарларны суйдылар. Койсы бер чыганакларда 3000 Бухарада калган халык. Койсы бер чыганакларда 6000-га җитә. Алар бөтенесе урамга чыгып, эмиргә шанганнар бит инде чыкканнар, һәм аларны бөтенесен эләктереп төрмәләргә затканнар. Һәм менә Токташның газраилләре ничек туган? Без бит укыйбыз та бер миф, беренче дөнья сугышына каршы дип. Менә сез күз алдыгызга китергә сугыш күрмәгән малай Бухарада яши. Һәм менә шундый метафорик йөрәк аша, хисләр аша үткәрелгән шундый картина да тудыра. Яшь кешегә бит дөньяны менә дөнья йөрәгенә кермәсә, анда иберне яза алмый. Аңа кирәк тетрәндергеч вакыйга. Менә бу тетрәндергеч вакыйга 2 ел бер тирә булды. Менә бу яшь бухарачыларны алар бит белем дип сорап чыктылар. Эш урыннарын ясыйбыз дип, үсәбез дип, алга китәбез дип. Аларны төрмәләргә затып, муллаларны пыткалар астына калдырып юкка чыгардылар. Һәм шунда аларның бик данлыклы шундый лидер Мизан Насрулла аларга
шундый үгит нәсихат итеп, саубулашып, үлде төрмәдә, аларга калдырган инде, берләшеп, югыздан китмәгез дип, мин бер адым да артка чигенмим, үлсәм дә, менә бу яшь, менә бухарчыларның шахиты буларак менә тарихка калды. Сез китапханәдә монда бар, Хаджаевның хатирәләрен ачсагыз, нинди вакыйгаларда кайнаган Токташны күрерсез. Ул малай түгел, ир егет булып анда формалаша. Һәм ул анда мусульманга кул күтәргәнне күрә. Кан менә күрә. Бу дөнья сугышы аны борчымаган, чөнки Средняя Азиядан бер кешене алмаган, араларны әзрәк окоп казырга чакырдылар да, рус телен белмәгәч кире заттылар. Каян алар белсеннәр сугышны? Менә бу 3000 Токташ кача Сыркыдыга 18-нче елда туры кайтып китә авылга, аларга предупреждательләр райсан калалар, чөнки алар верхушкада йөриләр. Һәм менә бу чор ябылып кала, чөнки яшь менә бу бухарчыларның яртысы басмачылыкка китә. Белое солнце пустыни киноны карагыңыз бармы? Әлбәттә, Совет әдәбиятында бу котлам турында язарга, сөйләшергә тыелган. Шуның өчен бу тарих югалып кала. Биографиядә нәрсә булганын. Бу бик зур җитәкчеләр бу движениедә. Һәм ул менә Файзулла Хаджаевлар, алар тарихка кергән шәхесләр. Дөньяда менә. Алар инде яңа дөнья төзибез дип җөргән шәхесләр, һәм алар Токташка ярдәм кулы сузганнар. Ул инде менә шагыйрь буларак беренче адымнарын менә бу концерт площадкаларында ясый башлый. Бу чордан безгә биткәнче 3 шигырь калган. Газраилә, Караган төндәндердә һәм Түркстан сахаларында. Һәм Токташ җавап бирә. Кемне үзе өчен менә кыйбла итеп саный безнең Хади Токташ? Нинди шагыйрьләрне? Бердән-бер Сагит Рами һәм Габдулла Тукай. Алар янында куя алмаган текстларны юкка чыгардым дип. Сез менә күз алдыгызга китерегез. Без хәзер чилеп эшләр әсәрләрне алабыз да чыгарабыз. Мәдәният бетә, татар бетә, татарча язган бит ул, басылсын дип. Ләкин мин монда безнең үзебезнең зур фаҗигабызны күрәбез. Безнең бик әзерлекле укучы аудиториябыз. Без үзебез менә монда җибегән әсәрне бу әзерлекле аудиторияга бүләк итәбез. Бәлки безгә әзрәк аны лабораторияларда кайнатып чыгарырга кирәк. Менә шуннан Токташлар тәрбияләнер безнең арабызда дип. Чөнки ул чакта Язучылар союзында да обсуждениялар булды. Менә бу бер мифны мин сезгә ачырга теләдем. Чөнки бу чорны әлбәттә безнең анда Бухарада татар җәмгыяте бар, шигырьләрне укыйлар, җыелалар. Ул чордан безгә яңа чыганак кайтты. Скрипка елыйдыр. Казан утларында менә безнең монда Рафисовый Курбан бар. Алар аны Казан утларында бастырып чыгардылар. Дания Пазагидулина бик аны тәфсилләп анализлап чыгарды. Беренче ул чыганакны Лена Пагайнанова тапкан. Ләкин ул аны кайтарта алмаган, библиографик керткән ул аны. Аны менә соңгы рәвештә кайтардылар. Нәрсә ул менә скрипка елыйдыр бу текст, менә бу китапта сез аны укый аласыз. Минем фикеремчә, Токташ инде үзенең иҗади платформасын төзи башлый, һәм бу аның әдәби программасының беренче бите. Иҗади турындагысын сез беләсез, мәктәптә бер укыганыңыз да бардыр. Соңгы 20 елда аны инде мәктәпкә кертмәделәр ул программаны. Скрипка елыйдыр. Менә тагы бер миф. Токташ рус әдәбиятын кайда өйрәнә башлаган дип сез сорасагыз, Бухарада. Шәрq әдәбиятын өйрәнә һәм беренче рус әсәрләрен рус телен ныгыта башлаган Бухарада ни өчен? Каганда рус төркеме белән аралаша башлап, ул анда менә китапларны укый башлаган. Инде менә төп ачышларын ул Сыркыдыга кайтып, аны ул китапханәдә эшли бит инде безнең Токташ. Аны повышение квалификации кебек менә курсларга җибәргәннәр Спасска. Һәм шунда анда зур белгечләр, галимнәрне инде менә безнең бит инде ликбез
Менә совет чорында лекцияларны укырга галимнәрне җибәргәннәр булганнар бит инде. Шунда көчле галимнәр рус әдәбиятыннан булганнар. Һәм Токташ анда укыган. Һәм инде үзен өчен менә дөнья әдәбиятын исемнәрен Нуркин әйтеп китә, кемне яратып укыган Токташ. Һәм менә хәзер Шабаталы егетне күз алдыга китерәс, ау малайын. Лермонтов. Бу аңлаешлы безгә дә мәктәп программасына сыйган әсәр. Ләре беләбез без. Вдруг чыгып керә безнең Леонид Андреев. Совет чорында юкка чыгарган автор. Леонид Андреев. Андрей Белый бар. Кіріп китә. То есть, получается, сам издат дип әйтмәсәк тә, барыбер менә бу рус галимнәре аны бу дөньядагы булган әйберләр белән таныштырганнар. Шуның өчен менә бу скрипканы яңадан өйгә кайтып, скрипка юлыйдырны ачып, Казан утларында электрон рәвештә укый аласыз. Һәм Гумилевның «Жемчуга» дигән китабын ачып, анда да скрипка дигән Брюсовка багышланган шигырьне ачып карагыз. Һәм күрәсез, менә Гумилев үзенең укытучысына яза. Менә шундый манифест кебек әсәр. Токташта Тукай белән бу скрипка юлыйдырда ора баша, аны Дания Фатыховна инде күзәтеп үтте, менә бу мизгелне. Ләкин Гумилев өчен скрипка ул музыка коралы, а Токташның иҗади программасында беренче урынга шәхес чыга. Һәм җаваплылык. Бу инде безнең татар дидактизмга кергән әйбер. Шагыйрьлекнең җаваплылыгы шур өчен менә. Нинди заман, ачлык, гражданнар сугышы да? Токташ бу бөтен әйберне күрә. Ничек безнең бердән бер халык, мәгърифәт дип чыккан халык икегә, өчкә аерылып, төрле якка тарала, чөнки безнең гражданнар сугышында менә мондый инде идеологик бер-берсенә каршылык китә, ата балага каршы китә инде да. Ләкин безнең Токташ берничек тә большевистик платформасына күчмәгән. Хәтта әҗелдән аны менә бу рабочий-крестьянский нарядлар килеп аларны азат итә. Токташ калмый, китә Сыркыдыга, китапханәдә булганып йөри дә, яңадан китә Казанга түгел, көтәргә кирәк бит инде Казанга күчәргә тиеш иде ул. Казан бит инде безнең интеллигенция урыны. Кире кайтып китә Оренбургка. Үзенең Ташкентта туплаган дуслары янына. Ни өчен? Безнең җәдитләрнең анда җыелган җире әле большевистик система аларны шүпләп юкка чыгармаган җир. Әле безнең хыялларыбыз сүнмәгән. Һәм әлбәттә, әле монда, мәсәлән, безнең Казанда инде менә без Уфада совет системасы яңа органнарны тудыра. Әле монда лекеге безнең система эшләп килә, һәм шуның өчен Токташ шунда чигенә. Һәм кино Хусайния мәдрәсәсе нигезендә ачыла безнең зур, ул бит инде университетка тиң мәдрәсә. Монда инде национальное образование, укытучыларны переподготовка. Токташ образование алырга тели. Ләкин чыганакларга без карасак, үзе дә укый, үзе дә укыта. Һәм без укытучыларның исемлеген ачып карасак, безнең чыганагыбыз исән, аны бастырып чыгарды инде. Фон Марджаниевларны ачып карый аласың, Хусайния мәдрәсәсенең укытучыларының һәм программасын. Пантюкистлар. Менә шундый ярлыклар белән укытучылар. Сез инде кем икәннәрен күз алдыгызга тасвирлыйсыз. Гаис Исхакыйның кружоклары эшли, ачыла монда. Һәм хәзер күз алдыгызга китерәсез бит, кая бара монда? Укытучылар кая кемне тәрбияләгәннәрен. Һәм бу турыда да без сөйләшә башладык 90-нчы елларда гына, чөнки моны да ошарга ярамыйдыр, чөнки бу бүтән кешеләр төрмәдә һәм гражданнар сугышында юк иткән шәхесләр, төрмәдә чит илләргә качкан шәхесләр. Алар монда җыелып ятканнар. Токташ үзенең журналистик тәҗрибәсен монда туплый, юксылар сүзендә инде ул менә ответственный редактор. Нәрсә бу пост аңа бирә? Без моны безнең милли музеебызга барсак, анда Токташның фонды бар, һәм анда хатлар сакланган.
у хотуарны бастырмадылар, томнарға да бар кірмеген. Чөнки алар безнең әзрәк концепцияга туры килми торган хотуардыр дип беләм мин. Ни өчен аны Лена апа һәм Ахмедҗановлар яңадан Токташка багышланган томнарны итеп бастырмаганнар микән? Токташ ответ редактор булгач, менә безнең арабызда Идел журналының вәкилләре һәм Татмеди вәкилләре бар. Күз алдыга китерәс бит аларның кулларында нинди мәгълүмат? Бер яктан өстен төше, икенче яктан халык яза. Токташ нәрсә, ничек революция барганын шунда ачык аңлаган. У хотуар берничә исән. Мин аларны укыдым. Халык язаңа, ярдәм сорый, раскулачивание бар, ниләр бара бит инде. Алар Токташка нык Ул гел халык арасында булган, гел командировкалардан чыкмаган. Һәм шуның өчен ул таң атамы дип сорарга булган аның нигезе. Канмы? Пәрдә. Таңмы? Аның шигыренә менә басым ясагыз, укыгыз, ачыгыз. Таңмы, канмы? Канмы пәрдә. Чөнки халык арасында күреп, ул менә бу гражданнар сугышын ачкан үзен өчен. Һәм аның менә монда инде журналистик карьерасында шундый җитди бит инде бу должность. Совет власты кирнәп үз системасын Россия буенча инде үстерә. Һәм без күрәбез инде безнең ул 20нчы елларда хыялларыбыз юкка чыга. Без бит хыялындык. Дәүләтебезне төзергә. Безгә Ленин бабай сүз бирде, үзебезнең армиябыз була да, мәктәбез булда татарча. Менә Мулла Вахитовны без күрәбезме памятник? Токташның шигырын алыгыз әле, Ой нурлары астында дигән шигырны укыгыз әле. Анда бит яшел әлемнәр белән басып торган татар халкының армиясе. Һәм монда кызыл түгел, звездочка. Безнең ой булган. Ой нурлары астында дип Токташ моны мәңгелештергән. Чөнки үзе трудовой армияга барып корреспондент булып жүргән шур. Күз алдыга китерегез, менә бу безнең тарихларыбыз, безнең исемнәребез югалып калган. Чөнки без дәүләт дип ушакта яшәдек һәм әдәбиятта дәүләткә, татар дәүләтенә хезмәт итәргә дип. Токташ безнең Оренбургтан чигенгәндә Мәскәүгә кирип чыга. Направление ала, яңадан образование алырга. Тиноны разгром укып булмый, 2 ел. Китәләр алар коммунистический институтка. Менә бу мен якын гына Токташ, бу инде 1 елга элек төшергән фото. Накый Сәмбәт белән очрашалар. Алар җириләр җәй көне тәрҗемәчеләр курсларына. Бу тәрҗемәчеләрнең курсларын бетереп, отбор бара инде Московский безнең менә бу коммунистический университетка бар кергән тулалар. Ләкин менә мин хәзер инде бик бәхетле 3 көнлек Накый Сәмбәтнең архивында таптым. Ни өчен Накый Сәмбәтне теге отказ биргән справка тетләнгән, ул табылды Накый Сәмбәттә сакланган. Токташ та шундый справка алган. Аларны алмыйлар институтка. Ни өчен? Партия кирмәгәннәр. Мин яңадан сезнең белән апарам периодизация турында без сөйләшәбез. Сүз бит 22нчы ел турында бара инде. Партия кирмәгән, коммунистик платформага күчмәгәннәр. Икесендә по месту жительства дип язылган. Ләкин Накый Сәмбәт үзенең хатерләрендә әйтә, мин Токташка әйттем, әйдә, бергә Уфага кайтабыз дип, ул мин Казанга кайтам дип әйткән. Накый Сәмбәт Уфага кайтып киткән. Менә 2 зур шәхес шулай аралашканнар. Һәм Накый Сәмбәт бу хатерләрне әзерләгән булган. Ләкин аларны беренче яшел хатерләрнең тамына да кертмәгәннәр. 90нчы елларда да инде ул югалган булган. Ул яткан китап нәшриятының киштәләрендә басылмыйча. Менә мин аңа Юлдыз апа үлгәч аны миңа кире кайтардылар. Ләкин ни өчен дә ул хатерләрне бастырмаганнар. Рәхмәт Разил Валиевка, рәхмәт Лена Пагайнановага. Бу томда Накый Сәмбәтнең хатерләре басылып чыкты. Һәм без икенче Токташны күрәбез. Аралашкан кеше күзлегеннән. Һәм ул берничек тә җибегән малай итеп күрсәтми Токташны Накый Сәмбәт. Наоборот, ул үзенең стереотипларын юкка чыгарган Накый Сәмбәт Токташ белән аралашкан, чөнки аны да әзерләгәннәр менә шундый наивный җибегән малайны күрергә дип.
Тоқташны бірінші тапыр көргеш, Нақи Сәмбәт Мәскәүдә нәрсәгә игътибар итә. Бобриковский воротник белән менә у мода инде да. Стойка воротник пәлтәдән франт кергән. Шишенмәгән сәдәп белән. Мин аны күргәч нәрсәгә игътибар иттем ди, туктали Гейненың китабы ди барды, әлмен суарды. Һәм шунда Гейненың да пәлтәсе шундый модада. Без хәзер икенче чыганакка чыгабыз, шәрык әдәбиятын өйрәндек, рус әдәбиятын өйрәндек, һәм без килеп җитәбез алман әдәбиятына. Бурый натиск, романтик варга. Безнең Генри Гейневарның менә бу венский романтиклар ни өчен? Алар татарга яккан. Чөнки безнең үзебезнең гыйсянчылыгыбыз бар. Әлбәттә безнең хис бар. Һәм аларның иҗади программасы безгә якын. Рус романтикларның программасы түгел. Үзебезнең милли гыйсянчылык менә бу немецларның революционный программасына якын, алар аны менә күтәреп алдылар. Чөнки без нинди дөнья әдәбиятын укыдык гасыр башында, инглиз телендә түгел. Төрек китаплары белән бергә безгә француз әдәбияты киреп китте, алман әдәбияты киреп китте. Һәм моның нәтиҗәсе нинди булды? Токташның кесәсендә, Казанга килгәч хатирәләрдә Генри Гейненың китабы алман телендә. Һәм бер хатирәдә, сез беләсез, безнең 20-нчы елларда бит инде Совет власты Стефан Цвейг белән элемтәләрне ныгыта да, Стефан Цвейг безгә килә. Һәм Токташ аның белән очраша, һәм аны күргән кешеләр әйтәләр, Токташ алман телендә, немец телендә аралашкан Стефан Цвейг белән. Менә хәзер безнең менә мәдрәсә, Шабаталы малай, рус телендә белмәгән дип без үзебезгә күз языбызга китерәбез, ал Стефан Цвейг белән аралаша. Һәм Нақи Сәмбәт Маяковский белән кружогына жүргәннәрен истәлекләрендә мәңгеләштерелгән инде. Менә бу кружокка жүргәннәр. Ләкин алар бу кружоктан чыгып киткәннәр. Безнең ничә дипломнар, диссертацияларда Токташ Маяковский шәкерте дип язып алынган да, монографияларда. Һәм сез аның Лена Пагайнановларның томнарын, Илдар Нила Юзеевның да томникларында, ортларында карасагыз, Токташ әйтә, юк, мин үлмим, үләсем килми, оныкларның үскәнен күрәсем килә дип, шундый шигырь язган, Володя, ты не прав дип, самоубийство. Ләкин самоубийствосына шанмаган, Есениндары турында Токташ язып калдырган. Мине дә шунда тәрәләр дип. Ни өчен Маяковский белән бер юл белән бармый Токташ? Имажинизм юлына да киреп карый, футуризмда да экспериментлар карый. Ләкин ни өчен бармаганын Галимҗан Ибрагимовның бәйләмәсеннән күрә алабыз, мин аны алып килергә тырыштым. Нәрсә Галимҗан Ибрагимов яза, Токташ инде менә шуннан Мәскәүләрдән кайткач. Реализм белән бер үк сафта символизм, футуризм, имажинизм хәрәкәтләре дә баш күтәрделәр. Футурист Кутуев беренче адымнарын атларга тели. Ләкин аяклары ныгып җитмәгән әле. Кави Нәҗми имажинизмны алга сөреп карады, кире чигенде. Бу адым бездә үлә тудымы, яки башта климаттан ясалма рәвештә күчертеп утыртылганга, татар әдәби бакчасында хабаны күтәрә алмый шиндеме? Дип сорау куя Галимҗан Ибрагимов безнең әдәби ситуацияга. Ни дә булса, бу хәрәкәт 23-нче елда йомшаклык күрсәтте. Символизм көчәергә, тирәнәергә уйлый. Җир мәҗмугасында моның беренче үрнәкләр бирелде. Бу, менә бу мин сезгә күрсәткән китап 23-нче елда, аны Җәдитләр китап нәшриятында чыгарган китап ул. Газета, журналларда бу дәвам итә. Бу агымны көчле, үткен талантлы шагыйрь Токташев белән аерым ялгыз бер урында торадыр. Күрәсезме? Нинди яңа йолдыз туды, Галимҗан Ибрагимов аны танып, инде үзенең исемлегенә керде. Гадел Кутуй футуризмга керде. Ни өчен футуризм бездә үсмәде? Чөнки безнең телебез моңлы телебез. Бу хәрефләрне сикертеп, сүзләрне кисеп, менә шундый моңсыз телне безнең тел кабул итмәде. Иң кызыгы, аудитория кабул итмәде. Халык укымады ул шигырьләрне.
Һәм Гадел Кутой күпме менә кишеләр уздырса да, бу шигырьләрне халык күтәрмәде. Хәтта ул бит инде левый маршны да тәрҗемә итте. Алар бит инде бер кыяфәттә җирдә Маяковский белән дә. Токташның да бер фотографиясе бар. Маяковскийны каршы алганда ва прическаларын шулай ясадылар. Аля, как говорится, под ноль. Дип ясадылар. Менә күрәсезме? Безнең Токташ 22 елга кадәр юк дәрәҗәсендә газетларда гына күренә. А инде менә 24 елда аны безнең тәнкыйтьчеләр бәйлиләр зур шагыйрь дип. Моның өчен нәрсә кирәк иде? Монда кирәк иде дәрт, шәхес, көчле шәхес. Һәм аны Гали Рахим басым ясый, анда көчле шәхес бар дип, азат үзен хис итә торган шагыйрь һәм курыкмый торган революция ясарга. Һәм без аның иҗади платформасына күчәбез. Ләкин аны менә Совет чорында безгә шулай дип аңлаталар, Токташка Тукайга каршы язылган платформа дип. А менә бу китаптан Нақый Сәмбәт аны башкача аңлата, һәр үзенең менә пунктын. Мин аны менә монда әйттем, ләкин сез бу текстларны яңгыратырга кирәк. Чөнки моның артында без хәзер Токташның да тавышын ишетә алабыз, чөнки Нақый Сәмбәт допрос алган. Ул бу 23 елда чыккан томның беренче редакторы булган. Менә алар бер-берсен шулай якын кабул иткәннәр. Ләкин Мәскәүдән соң аларның юллары аерылган, ике көчле шәхес төрле платформада булганлыктан бер-берсен әзрәк кабул итмичә, әтәчлек булган яшьләрдә. Әзрәк андары Токташ аннан дистанция тоткан. Андары инде менә җитегән ише дә килеп чыккан. Менә бу җимләне ничек комментировать итә үзе Токташ. Бакырганыйдан алып Тукай аркылы хәзергә кадәр 500ләрчә шагыйрьләр тарафыннан сузылып килгән татар иске үслубы, стиль җимерләргә тиешле. Ул искерде, ул киң рухлар, ялкыну йөрәкләр өчен тар. Менә бу җимләдән чыгып без Тукайга һөҗүм ясый дип чыгарды. Безнең әдәбият белгечләре менә моңа кагылып. Нақый Сәмбәт әйткән, сөйләшкәндә инде Токташка бу тезисың белән син бернинди яңалык ясамыйсың, бу яңа әйбер түгел, аны Тукай дошманнары чыгарган дип әйтә инде, Тукайга каршы Рәмине күтәреп дип. Ләкин бу әйбер инде Тукайда да бар дип. Тукайда инде безнең шигъриятны реформировать итеп, бу юлга чыгарган дип нәтиҗә ясый Нақый Сәмбәт. Һәм ул инде Токташтан сорый җавапларны. Мин менә моны укудан файда күрмим. Бәлки сез бу китапны табып укырсыз. Һәм шунда Нақый Сәмбәтнең карашын, һәм Токташ нинди җаваплар биргәнен, һәм Токташ тавышын да ишетерсез. Чөнки кызганычка каршы без Муса Җәлилне 3 минут булса да тавышын тыңлый алабыз. Күрә алабыз да безнең кинохроника аркасында. Токташның тавышын без кызганычка каршы саклый алмады тарих безнең өчен. Ләкин кемнәр аркылы сез Токташның кем икәнен, нинди булганын күрә аласыз. Фатих Хөсни безнең полклардан югалган автор. Аның бар әсәре Минем тәрәзәләр. Аның ишиданы бик мыскыл иттеләр. Язучылар союзына барып, тәрәзә ясап, карикатура, Фатих Хөсни имеш үзенең шундый матур шевелюрасы белән башын тыгып, мыскыл иттеләр, имеш менә тәрәзәләрен югалткан язучы дип. Бу әсәр өчен. Сез аны бүген укысагыз, аңларсыз. Чөнки сез анда күрерсез, ничек Фатих Амирханны соңгы юлга татар җәмгыяте затканын, ничек бездә раскол киткәнен. Башта безнең митинг уза. Менә монда Площадь Свободада, һәм шунда кепкалар белән митингта трибуналардан чыгыш ясыйлар. Һәм андары безнең Юнусов площадына төшкәч, кепкаларын кире булып, түбәтә ясап, татарча Фатих Амирханны зата. Җәмгыятьчелек. Менә бу минем тәрәзәләремдә бала күзлегеннән сыңып калган, аның өчен бик нык впечатление булган. Һәм Фатих Хөсни үзенең хатирәләрендә калдырган шундый матур хатирә,
Токташ белән Гадел Кутуев бит безнең кружокларны җитәкләгән. Ул чакта бит инде без станоклардан шагыйрьләрне, язучыларны әзерли башлаганбыз. Һәм ничек Гадел Кутуев белән Хади Токташ яшь балаларның иҗатын кабул иткән, үстергән. Бер заседание Фатих Хөсни 8-нче класста укыган, ул чакта Почта Вахитовада мәктәп. Менә бу кичкенә генә бала язган шигырьне заседание буйлап алар анализлаганнар, үстергәннәр. Һәм моны үзенең хатирәсендә Фатих Хөсни язып калдырган. Һәм модны итеп, менә сез бүген зонтиклар белән килдегез, Токташның ореховый таяк шундый матур булган резной шулар киеп, Гадел Кутуев белән ул теге мәче туннарын киеп, махлаты фотографиялар да бар, Токташ франт итеп, һәм икесе ничек шигырь укуларын бик җанлы итеп тасвирлап, менә бу минем тәрәзәләремдә бу хатирә сакланган, мин аны менә сез хәзер яңадан укып чыгыз дип китапханәдә табыз. Фатих Хөсни минем тәрәзәләрем. Бик матур шунда хатирә. Андары менә Накый Сәмбәтнең хатирәсе нәрсә белән аерыла? Бик җанлы итеп Токташны күз алдына сез китерсез. Аның сөйләшү манерасын, мәсәлән, Токташны ул бит инде таба квартираны общежитиегә килгәч, анда инде күршесе әйтә, нинди сумасшедший. Бүлмәдә яши. Сез шуннан ошасыз инде симфонизм, бу бит Токташның ошышы шигърияттә. Музыка белән бәйле. Токташ һәр сүзне 40 тапыр әйтеп җимләргә тизгән. Һәм шуның өчен күршеләр аны хыялый, ширле кеше, төнне кычкыра, сикерә, синаларга дөбертей дип, инде Накый Сәмбәткә мөрәҗәгать иткәннәр, аны больницага апарырга кирәк түгел микән дип. Накый Сәмбәт моны аңлата. Ничек Токташның лабораториясын ача. Токташ үзе сөйләгән, һәм Накый Сәмбәт безгә җиткергән. Бәлки яшь шагыйрьләргә бу хатирәләрдә файдалы булыр дип. Мин укымый, жюри китапларны ачып сез укыгыз. Уку зур тир түгеп ясаган хезмәт ул, дуслар. Һәм менә бу тырышлыктан татар аерыла башлады. Безнең китап укымый татар дип мактанып йөриләр, кеше булдым дип. Ләкин китап укымасак, безнең милләт юкка чыга. Белемебезне югалтабыз. Менә мин сезнең китап укырган дим, һәм сез менә бу китапларны полклардан алып табырсыз. Шын Токташны үзегез өчен ачырсыз. Менә хәзер ошыла безнең 20нче еллардагы менә бу иҗади платформа. Ул әйтә, масса өчен мин язам. Гади халык теле шигърияткә керә. Ләкин бездә тап төзелә. Атап безнең нинди тел төшерә? Лозунглар теле. Токташка да кирип чыкты ул. Чөнки алар аны бик нык кыстылар. Байрак тегәбез дигән барабаннар, андый да шигырьләре бар бит инде дә. Ләкин Ленинга багышланган поэмасында да Токташча кабул итте бу фаҗиганы системага каршы. Һәм менә монда Токташ килгәч нык бик разочарование кичерә. Шуның өчен ул зур әсәр язасы килә. Безгә Казан монологына килгән, аны Булат бик матур итеп укыды. Сез аны бүген күрсәтмисез дә? Юк, менә монда интернет бу залда эшләми. Без аудиофайларды әзерләгән идек интернетка. Менә безгә прогресс монда да килеп җитмәгән, хәтта фишманнар бик мактаганнар иде бу китапхананы төзегәндә. Менә мин татар ревизиясын ясадым, проверено на себе дип. Аудиофайларны безнең бинада кебек күрсәтеп булмый. Үзенең глушилкалары бар икән бу бинадан. Менә безнең Кремль урамындагы урнашкан китапханәдә без музыканы да тыңлый алдык. Безнең анда үзебезнең каминыбыз да бар иде, искал аласыз. Бик җылы атмосфера бар иде. Монда да үстерүләр тәнкыйтьләмичә Хабудинова килеп чыкмас дип үземә каксы әзрәк шиметеп китим әле. Менә без Казанга килеп җиттек, нәрсә өчен кемне сүгә Токташ бу шигырьләрдә. Ул бит инде менә күз авызга китергез. Оренбургта, Ташкентта, Бухарада. Менә бу җәдитләр катламы белән безнең дәүләтебезне төзи торган шәхесләр белән баша. Монда килгәч нәрсәне күрә? Бер өлеше иммиграциягә киткән,
шигенеп, аларга рөхсәт бирделәр китергә. Бер өлеше совет властына күчкән. Накый Сәмбәтнең бәяләмәсе. Ни өчен татар әдәбияты үлә дип, мин менә хәзер аның обкомга язган рус телендә чыганагын таптым, олыгашка расшифровать иттем, бастырам, мәдәни җомгада. Вахит абый бастырам диде. Мин әле пока тапшырмадым, укырсыз. Накый Сәмбәт аңлата. Безнең бийек язучыларыбыз парк билет алып, үзләренә һөҗүм ясадылар иҗатларына. Станоктан килгән буынның белеме җитмәде. Мәдрәсә белеме җитмәде. Нинди мәдрәсә? Әлбәттә, Мөхәммәдия мәдрәсәсе, Галия мәдрәсәсе, Хөсәйния мәдрәсәсе. Ул мәдрәсәсе түгел. Менә бу зур безнең университет белеме мәдрәсәсе бетергән язучыларыбыздан без үзебездән юк иттек. Я карьера ясап кирип киттеләр, кызыл корочка белән, я качтылар, я аларны юк иттеләр, стенкага куйдылар. Без 37-нче ел дип үзебезне репрессия чорын билгелибез. Татарга репрессия 23-нче елдан килде. Безнең беренче буын интеллигенциябызны инде юк иттеләр. Стенкага куйдылар, расстрел, тройка бар инде. Менә Такташ аларга протест әйтә. Пивнойларда ишеп утырасыз. Дип яза үзенең монологларында. Ул үзенә урын тапмый Казанга килгән. Чөнки ул анда лидерлык, анда алар хыялларны тормышка ашкан, шурда яшәгән шурны искә алып, Казанга килгәч күрә, татар дөньясы юк килә, безнең совет системасы үсә. Ләкин ул бу совет системасында үзен таба алмый. Шуның өчен сез беләсез, Такташ нәрсә яза? Үзенең данлыклы шигырен кем әле шулай язды? Такташ үлде дип үзенә диагноз куя. Нәрсә аңлата ул Такташ үлде? Жан авазы белән. Маяковский әйтә, я на Горова наступал на собственной песне. Но на Горова наступал с удовольствием. Ул бу системага хезмәт итте, ул бу идеологияны алга этәрде. Такташның идеологиясе икенче булды. Аның өчен 1000 еллык безнең әдәби традициясеннән баш тарту фаҗига үлемгә тиң. Элеккечә язырга ярамый. Чөнки аңа символист шагыйрь, вак буржуаз шагыйрь, попутчик дигән ярлыклар тизи күмә башладылар. Чөнки ул Аллаларны җимерә, Газраилләр турында яза, фәрештәләр турында яза, һәм аны кисә башладылар. Бу образларны юк итәргә кирәк. Нинди образлар кирәк? Гигантизм да, революция, дөньяны, каләмнәр, әлемнәр, пионерлар, эшчеләр шигырьләрен яза ул. Киләләр, кем килә, ләкин аларны күрсәтми, кызык бит. Бөтен кеше яңа геройны төзи. Бу әле адымнар турында гына яза. Чөнки Такташ бу шәхесләрен танымый, алар дөньяны үзгәртәләр дип шана, ләкин аларны тасвирлый алмый. Икенче әйбергә без инде менә киләбез бу шурдан. Бер яктан совет власты изли татар арасында Маяковскийга тиң шәхес. Шуның өчен аны якын килтерәләр инде, тырышалар. Ләкин Такташ кулга бирми. Танкыйтиләр. Менә Такташның характеры гади гына бер әйбердә. Бөтен кеше битен революция турында яза, безнең Такташ нәрсә турында яза башлый? Коз бәбкәләре турында. Аны газетта танкыйтлап чыгаралар. Такташ нинди шигырь белән ачсагыз томда. Тагын козлар турында дип яза. Җибегән малай язалыр ул монда әйберне. Тагын козлар турында дип. Монда без Галимҗан Нигъмәтилләр тора. Алар коммунистик университеттан монда платформа инде журналлар төзеделәр. Кружок инде кафедралар төзелгән. Идеология басым бара, Такташ козлар турында яза. Һәм кичек кебек ишек янында сакланып калган җил. Такташ артыннан йөри. Кызык бит нинди образлар тудыра ул. Ул менә монда да үзенчә Такташны Такташ белән бәйле булган образларны тудыра. Һәм монда тагы икенче әйбер бар. Безнең Саид Галиев белән менә безнең бит инде
өзебезнең милли коммунистлар булган инде дә. Без бит әле болай бирешмәгәнбез совет властена. Әле безнең ички хисләр белән, хыяллар белән яшәгәнбез. Һәм менә монда каршылык килә националь группировка белән. Нәрсәдән? Чөнки Токташка әйткәннәр инде син менә придворный поэт буларак буласыз, без менә үзебезнең яңа республиканы төзибез, советлар белән түгел, бу безнең үзебезнең национальный интеллигенцияның инде бер төркеме. Токташ баш тарткан, чөнки ул мин халык белән дип менә мәхәббәт байрагын күтәрдем дип әйтә бит инде үзенең шигырендә. Монда каршылык килә. Һәм сез беләсез, Токташка була, Токташка аталар. Униксны күз алдыңызга китерәсезме сез? Бүгенге Уникс. Токташның йорты менә ике йорт менә монда Ликблинный булды инде, хәзер пивной барлар да булды инде. Теге сәгать каршысында бина бар. Һәм монда Униксның менә монда дополнительный баскычы аны хәзер яптылар. Менә бу адреста Токташның йорты булган инде. Токташ бер этаж һәм шунда Токташка Уникс Ленинский садиктан түгел, тегеннән таудан атканнар. Токташ алмага гына теге кул сузган, шуның өчен аңа ләкмәгән. Ләкин Токташ заявление язмаган. Кем атканын белгән. Менә пәкегә килеп, татарлар инде менә монда үзләренең платформалары өчен көрәшкәннәр ул чакта, әле без шанганбыз, әле бер нәрсә үзебезгә эшләрбез дип. Менә мондый кызык әйбер бар. Аны бер кеше шишмәгән. Бу шәхсән теге 90-нчы елларда инде безнең газетларда подозрениелар булды. Кутуй көнләшеп аткан дип дә чыгардылар. Ләкин менә чыганакларны без актарып карадык. Бу все-таки политик яктан Токташ бит инде ул байрак кебек, символ. Татар халкына Тукай юк бит инде. Тукайдан инде монда кимсетәләр Тукайны әзрәк яраклаштырып булмый әле пока Тукайны. Ул иске дөнья белән ассоциировать итә. Монда кирәк революция тудырган шагыйрь. Шуның өчен менә Токташны менә шулай куркытырга теләгәннәрме нәрсә? Ләкин бу факт булган. Но Токташ пуляны кесәсендә саклаган, ләкин икенче көнне заявление язмаган. Значит, кем атканын белгән дип без фаразлый алабыз. Менә татар интеллигенциясының аралашы бер-берсе белән ни дәрәҗәдә булган. Хәзер Токташ безнең бит инде Токташ үлде һәм безнең по периодизация буенча менә Альфат абый нинди периоды килеп җитә безнең 20-нчы елда Токташ совет платформасына күчте дип без карыйбыз бит инде. Китапларда шулай язылган. Ләкин безнең подозрениеларны юкка чыгарып, менә Накый Сәнбәтнең архивында мин таптым Забих Искужин дигән егетнең дәфтәрләрен. Һәм без башкортлар белән шәкешмибез, бергә дус яшибез. Ярты архив Башкортстанда сакланып икән, Забих Искужинның гаиләсендә. Бу архивларны берләштергәч бик кызык әйбер чыкты. Менә бу егет Забих Искужин, Галимҗан Нигъмәтинең аспиранты. Значит, Токташ күпме кыйнасалар да тәнкыйтьчеләр, күпме ярсалар да үзенең үтмәс пәкеләре белән. Ләкин Токташ исән чакта Токташ турында монография язылып яткан икән. Менә бу факт ачылды. Кызык бит. Без бит Токташ турында беренче монографияны 41-нчы елда сугышка киткән Маймин язган дип. Галимҗан Нигъмәтинең аспиранты. Ләкин ул Забих Искужиннан соңына 2 ел узгач кына килгән. Забих Искужин үлгәч. Менә мондай шарада килеп чыкты. Забих Искужин әйбәт укыган. Ләкин Забих Искужин аспирантурага кергән чорга Токташта, оказывается, безнең институтта укыган. Моның документлары безнең пединститутта сакланган. Маушева Султанбековның кызы беләсез инде дә, топты бу архивны университет берләшкәч, аларга бу безнең бинабызны биргән, элекеге пединституттың инфак бинасы. Шунда зур архив топтары бар, вахты янында сакланган. Бу безнең закрытый архив. Чөнки безнең бу бинада научный коммунизм кафедрасы эшләп килде. Научный коммунизм безнең нәрсә белән шөгыльләнде? Идеологик платформа белән. Значит, бөтен материаллар шунда сакланган, бу кафедраның архивы килеп чыккан. Анда бик күп безнең татар язучыларының личный делосы чыккан.
Һәм бу личный делосы буенча, сез аны гасырларга Эхо веков деген журнал бар. Сез спокойно ачасыз да табасыз личное дело Токташы, һәм сез күрәсез, Токташ безнең институтка стажировкага килгән. Укытып та жүргән, Галимҗан Нигъмати кафедрасында үзе дә укыган. Бу факт биографияга килмәгән. Әлбәттә, пединститутта безнең укучы, безнең выпускник дип біз альбомнарга керттек. Ләкин моның бернинди нигезе, мин диссертация укыганда эзләдем, нигезен. Миңа шаккаттырып карадылар да, имеш мин татар бүлегенә каршы чыгам, а мин просто документ күрәсем килгән иде. Әлбәттә, укыганмы юк, менә бу документ тапылды. Ләкин ул яшелгән булган. Яшелмәгән инде ул кафедраның үзенең архивы. Идеология нәрсә куша, шуны эшлибез, шуны чыгарабыз. Һәм бу архив буенча безнең Токташ укытучы да булган, үзе дә укыган, һәм бу безне аңлата Токташның әдәбият теориясенә караган хезмәтләре журналда чыга. Хикәяне ничек язарга? Композиция нәрсә икән? Без инде хәзер авызыбызны тутып әйтә алабыз. Бу аның выпускной дипломный проектлары. Укыган Галимҗан Нигъмати теоретик. Һәм Забих Искужинда шундый хезмәтләрне, ләкин икенче примерлар белән Октябрь журналында бастырып чыгарганнар. Значит, бу план рәвештә укыту барган. Чөнки безнең шахтадан, станоктан укымаган кешеләр язучылыкка, фәнгә килде. Һәм Галимҗан Нигъматиләр мәдрәсә бетергән, буын инде аларны тәрбияләп үстергә теләгән. Нәрсә без беләбез Забих Искужин? Забих Искужин аспирантура бетергәч монографияны төгәлләгән. Һәм ул аны бастырга омтылган. Ни өчен Забих Искужинның монографиясын бастырмаганнар? Галимҗан Нигъматиның хезмәте чыга бит инде Хади Токташка багышланган. Без аны укыдык. Карагыз, нинди матур егет. Сез аны презентацияга кертмәгәнсез шинельдә. Күрсәтеп үтим әле. Забих Искужинның нинди булганын. Немец гарнизонда татар әдәбияты немец телендә укыткан бу егет. Конспект лекциялары исән калган, немец телен камил белгән, әпәт Токташның гейне кесәсендә булганын искә төшерәм. Бездә нинди мода булганын, без әле татар җәмгыяте нәрсә белән яшәгәнен 20-нчы елларда аңлап та бетермибез. Нинди матур егет, Галимҗан Нигъматиның иң көчле аспиранты. Һәм аспирантураны бетерде. Менә бүген без хәзер квалификационный эш белән чыгарабыз, диссертация белән түгел. Практически курсовой белән. Монографияны бетергән. Ләкин китап нәшриятына тапшырып бастырмаганнар. Ни өчен бастырмаганнар? Кайда югалган бу монография? Ни өчен бер Токташны өйрәнгән монографиядә бу кеше турында бер җимлә юк? А бу егет татар әдәбияты кафедрасы аспиранты Америкага барып, 1 ел стажировкадан үткән. Менә күзәтүгә китерәсез. Восточный педагогический техникум. Татар әдәбияты кафедрасы. Һәм институт инде да, Суворовский училище кырында. Һәм шул кафедрада укыган егет 1 елга Америкага китә. Ләкин татарга, как всегда, ләкин. Не повезло. Ул чакта договор уйный башлый, Сталинга невыгодно, һәм безнең чистка китә. А башта бит инженерлар безгә килеп предприятиелар үстерә башлыйлар чит илдән. Һәм бу бөтен галимнәрне юкка чыгара башладылар, чит илгә чыгып киткән. Бу да мискин егет вдруг нечаянно инфекционный больницага кирип, 1 суткада юкка чыга. Кабердә юк. Ләкин менә бу документ бар. Рәхмәт Башкортстанга. Без һәм рәхмәт Рамил Исламовка. Бу китапны рецензировать иткәндә без замечание ясадык. Бөтен чыганакларны ничек бар фотографировать итеп бу китапка кертергә. Әлбәттә бу чыганаклар татар телендә. Забих Искужин Башкортстаннан килсә дә татар әдәбияты буенча аспирантураны бетергән. Һәм аны Башкортстанга направление буенча җибәргәннәр. Һәм хәзер Накый сәнбәт архивында буквально 1 атна элек Забих Искужинның дәфтәрләре чыкты. Без бит 1 өлешен тапкан идек. Хәзер Шагыйзада Бабичка багышланган 2 дәфтәре чыкты. Поэтикага багышланган 1 дәфтәре чыкты. Һәм шул поэтика дәфтәрендә заявление. Мин Башкортстанга башкорт әдәбияты белән шөгыльләнергә кайтмыйм.
Мен татар әдәбияты белгече буларак тәрбияләндем һәм үземнең темамны үстерәсем килә. То есть, Забих Искужин исән булса, безнең беренче монография 31 елда Токташ үлә, Токташ турында беренче монографияны без 30 елда күрә алырдык. Ләкин чыгармадылар. Ни өчен? Чөнки Забих Искужин язган периодизацияда Токташның Совет платформасында 30 елда күчмәгәне. Ярылып ята һәм уланы раслап чыгарган. Что Токташ һич тә Совет кагыйдәләренә сыймый. 31 елда гына беренче адым ясый Совет платформасына. А сез китапларны ачыгыз. Токташ үлә, бер атнадан Маяковскийга әйләнә дә, бөтен прессага кирип китә, Совет язучысы дип. Токташ үлә. Бу мифны ныгыткан әдәбият белгечләре әлбәттә, мен инде менә Койнананың истәлекләрен ул бик теге авыр итеп, бик инде уфтанып искә ала бу әйберне. Беренче бит инде Токташ буенча ЖЗЛ китапларын әзерлиләр. Бер төркем әдәбият белгечләре килә. Гаиләгә Гөлшахра бит инде хатыннарынан уңмады дип яза, между прочим, на Кайсәмбәт. Берсе артык дәртле булды, кыю булды ди. Икенчесе җибегән булды ди. Токташның бөтен тормышы үзенә калды дип бәйли. На Кайсәмбәт бу Токташны күргән кеше инде дә. Мин бу теге сез яратасыз янда шәхсән тормышын актарырга, просто менә үзегезгә нәтиҗә ясар өчен. Безнең менә бу әдәбият белгечләре килеп, Гөлшара Токташ Мансурга шундый тәкъдим ясыйлар. Күз алдыгызга китерегез инде советский поэт булсын ди. Маяковскийга тиң. Без шагыйрьне хәзер китапларда формалаштырабыз. Һәм аның ике хатыны. Ну бит менә инде менә Его Величество случай бу әйберне үзе күзаллаган. Гөлшахра белән Гөлшара арасында бер хәреф кенә аермасы. Бер 20 елдан бер кеше белмәс. Койсы Гөлшара белән яшәгәнен туры әйтеп, яшь кенә Гөлшара Токташ Мансурга тәкъдим ясаганнар. Все-таки Токташның бер хатыны булырга тиеш биографияда. Һәм дөрес хатын. Ул беренче аның бик яраткан мәхәббәт. Инде аның менә шундый ул тарихны сез беләсез, Мәдәни җомгада да басылып чыкты. Гөлшара бик яраткан. Аларның бик инде шундый эмоциональ привязанность булган. Ләкин ул бит юридик образованиены алу өчен Мәскәүгә чыгып китә. Монда безнең юридическое образование юк. Һәм тормышка әзер булмаган Токташ бала тәрбияләп калай монда. Тагы менә тормышка әзер булмаган ир кеше. Кичкенә генә. Әле генә туган бала белән кала аламы? Әле бит аутист баланы тәрбиялиләр. Алып, тәрбия алалар, аңа музыка дәресләре бирәләр. Андар гына аерылгач кына ул бала югала гаиләдән. Бөтен туганнары җыела бу йортка. Странно бит, да? Миңа тормыш күргән кеше бит инде моңа сәерсенә, ай булмый бит инде бу әйбер. Һәм менә мондый тәкъдим ясыйлар. Бу бик оскорбительный була. Во-первых, күмәргә бирмәделәр гаиләгә, кая кирәк? Мусульманча. Һәм икенчедән инде менә шундый оскорбительный тәкъдим ясадылар. Шуның өчен бәлки Гөлшара Токташ Мансурова әлбәттә укучы булган, әлбәттә тыныч хукы булган аның, ләкин аның көндәлекләре исән. Ләкин ул вето ясаган бастырмаска гаилә өчен генә хатирәләрен язып калдырган. Мин аны укыдым, ләкин инде нәзер булгач, мин аны монда алып килмәдем. Алар исән. Получается, безнең Токташ Совет платформасына үлдем дип раслый һәм үз юлын эзли башлый. Безнең символизм шагыйрьне романтик шагыйрьгә әйләндерә бара китапларда. Неоромантик да? Безнең бит гысьянчылык чоры дип мин сезгә әйттем, Ясавидан килгән. Знак, мин еллардагы безнең традиция яңара аның шигъриятендә һәм безнең менә бу Әхмәт ясыйлар, бу богоборчество рус әдәбиятыннан килмәгән. Безнең үзебез Коръәннең аятларын дөрес укырга дип, менә без бит инде 40 тапкыр укып, аның менә бу әйберләрен җиткерәбез. Беренче смыслга кайтару дип, ул реформатский движение бар мөселман халкында булган. Һәм аны Урта Азиядә укыганда да мәдрәсә китапханәләрдә укып чыккан Токташ. Шуның өчен монда ни дәрәҗәдә
рус әдебиятының йогынтысы булганын без раслый алмыйбыз. Әлбәттә, анда йогынтыны без идеологика буйсынып язылган шигырьләр. Монда тагы зур сораулар борчый торган безне тагы нинди җәмгыятьтә булган әйбер. Токташ кул куйган шрифтны, безнең татар шрифтын реформасына каршы безнең куйган интеллигенция менә списогында Токташ исеме дә булган дип чыганаклар раслыйлар. Бу зур бит батырлык, күз алдыгызга китерегез. Латин хәрефен кертәләр. А Токташ гарәп шрифтында шигырьләрен яза һәм Махмуд Максудка ул хатлар басылып чыккан. Ленага Апагайнановда да, Ньюзевта да. Мәсгуд икенче тапыр яңа хәрефләр белән язырмын, басын бай бастырырсың инде, хатынга гонорар кирәк тапшырырга дип барыбер иске шрифт белән Токташ яза. А бу бит иске шрифт, ул бит үзенең традициясына хыянәт итмичә саклау юлы. Безнең интеллигенцияның. Мәсәлән, Нақый Сәмбәт шул поколениедән 90-нчы елга кадәрле гарәп шрифтында язган. Кешедән яшерим дип түгел, тугрылык күрсәтеп үзенең мәдәниятенә. Токташ та шулай булган. Андары безнең килеп чыган менә бу җидегән тарихы, менә Сәйд Галиевка каршы булганын мин сезгә аңлаттым, бу личностный конфликт. Чөнки алар үзләре өчен тырыша башладылар. Сез инде менә бу ашлык вакыйгаларын беләсез. Ул отец редактор эшләгәч күрә, кая эшелоннар китә. Вахит Абу Имановның романында Япон татары дигән романын укысагыз, сез белерсез. Татарлар чит илдән безгә җибәргәннәр. Күпме продукцияны кая киткәнен Ленинга монда гаепле түгел, үзебездә улашканбыз, кая җибәргәнбез. Һәм моны әлбәттә журналистлар күргәннәр, протест уянган. Менә без монда җидегән эшенә килеп җитәбез. Менә мин Әлфәт абыйга 2 атналык кына шалтыраттым. Нақый Сәмбәтнең архивында Сайфи Кудашның Батыевка язган хаты чыкты, караламасы. Сез беләсез, Батыев бу җидегән эшенә нукта куйды. Япты бу эшне. 30-нчы елда ачылган эш 50-нчы елларның уртасында гына ябылды җидегән эше. Булганмы төркем, булмаганмы? Булмаганны булган дип чыгардылар. Ни өчен? Заказ булган. Язучылар союзының беренче съезды алдыннан кирәк булган какой-то менә зур дело ошарга һәм татар мисалында, чөнки татарларны бөтен төрки дөнья тыңлый. Әзрәп кыркытырга. Хәзер без бу эшне оештырганбыз. Яшь шагыйрьләр Уфага барып кайтканнар, татар станда Уфаларны бастырабыз дип сүз биргәннәр. Уфалар татарларны бастырабыз дип сүз биргәннәр. Һәм шуннан җидегән эшен чыгарганбыз без. Куркытып, пыркытып. Ләкин Сайфи Кудашның хатында 2 җидегән булганы турында информация бар. Икенче җидегән Уфада чыккан Октябрь журналында, аны Ханапнау, ул Нигмати фамилиясе белән, шин фамилиясе. Галимҗан Ибрагимов җитәкче дип чыгарган имеш ул мәкалә. Шуннан киткән җидегән эше өр-яңадан дип. То есть Татарстанда бер җидегән, Башкортстанда икенче җидегән. Бу җидегәндә җитәкче булып Нақый Сәмбәт булырга тиеш булган. Төрмәгә затканнары барны. 7-нчесен Токташны курыкканнар төрмәгә утыртырга. Халык урамга чыгарды. Менә халыкның мәхәббәте нинди булган? Халыктан куркып Токташны төрмәгә затмаганнар 7-нче кеше итеп. Хотя анда разборкалар, ачыгыз протоколлар нип тора. Яраткан Кутуида Токташның иҗатын карьерист дип допросларда язган. Көнләшү микән ул, куркыту микән? Бу инде тарих урынына куйыр. Алар үзләре генә белә. Икенче җидегән эше Галимҗан Ибрагимов. Һәм Галимҗан Ибрагимовны төрмәгә заткан мәкалә шул булган икән. Мин әле ул мәкаләне тапмадым. Чөнки безнең журналларны чистартып чыкканнар. Бездә алда булган галимнәр үстән кушуы белән. Менә әле бу җидегән эшен ни өчен Токташ исемлектә газетта каршы булган микән ул җидегән эшенә? Сез бу тарихның җавабын Нақый Сәмбәт Токташның турында икенче хатирәсендә табырсыз, бу китапны китапханәдән ачсагыз. Чөнки төрмәдән чыгу белән Нақый Сәмбәт беренче килгән кеше кунакка Токташ янына килгән. Һәм сораган: "Ни өчен син
бұл ішке қатнаштың. Сен қатнаштың деп мен күтмедім. Һәм Тоқташ өзінің келешекке хоты бар үстінде эшләгән. Бик қортайған қияфәттә үндәшмичә отырған зоқ қарап Тоқташ. Һәм икенче тағы очрашырбыз дип өметләнгән Исәнбәт Тоқташ үлгән көнне Исәнбәткә төш кергән. Тоқташ аңа үзенең сәгатен бүләк иткән. Менә символик мәгънәдә. Хәзер инде вакыт бетә дип мин әйтәм, мин сезгә әзрәк биография ягыннан да тапларны ачтым. Иҗатка без килеп җитмәдек, ләкин мин сезгә аскычлар күрсәттем. Кая нәрсә эзләргә? Тоқташ үлеме. Безнең татар сор тарихлар ярата кузгатырга. Мин диссертация яклаган көн Тоқташның үлгән көне инде. Һәм шунда торып, безнең зур белгечләр, мен әйттеләр, менә Тоқташ кул салган үзенә. Опять без карыйбыз да, безнең мифлар Маяковский, Есенин мифларына тартып, без тагы үзебезнең мифын тудыра алмыйбыз. Безгә обязательно кеше мифы кирәк. Менә инде гаиләдә булган мәгълүматкә таянып, мин сезгә нәрсә әйтәсем килә. Тоқташны бик халык яраткан. Алар мәсәлән Гөлшара Тоқташева белән Камайлар ректор белән университетның площадкасын анда агачларны юк иттеләр. Анда кафе булган инде, менә Лобачевка библиотекасын күз алдыга китерәсезме? Баскыч, менә шуннан менгәч, менә шунда безнең татар шагыйрьләре ректор университет белгечләре белән җыелып, менә шунда тәмәке тартып, әзрәк пиво сыра эчеп, ара ашканнар, шигырьләр укыганнар, менә шунда свиданиелар узган инде. Менә Тоқташ шунда Гөлшарәгә 29 ел бит инде. Килергә булса, студентлар аны алып, тут же язган шигырын укыганнар инде. Шундый менә мода булган Тоқташка. Шуның өчен сез дәүләтне гаепләмәгез, алар чыннан да курыкканнар халык шигыр дип. Тоқташны нык яратканнар һәм халыктан әле ул чакта власть курыккан. Һәм Тоқташ мунчаны большой красный мунчаны беләсез бит инде. Шунда мунча киренеп, башына бер нәрсә кимәгән дип, менә шундый матур прическа белән күз алдына китерәсез бит инде. Чәчен шулай тарап, кипмәгән чәч фәннәр юк ул чакта, киптергән чәчне. Өйгә Ленинский садикта. Ләкин Ленинский садикта күпме аны шыраткан кеше туктатып, сөйләшеп, туктатып, шигырьләр укып, вакыт уздырганнар, аңа суык тигән. Суык тигән һәм бу инфекция канга киткән. Чөнки аны бит инде менә әле үлеменә бер сутка күргән кешеләр бар. Язып утырган өстәл янында. Антибиотиклар юк. Гөлшара Тоқташева биолог. Ул профессорны да чакырган, Тоқташны аякка бастырган. Ләкин ул чакта дару булмаган. Канга киткән дә скоротечный менә простуда шулай. Хәзер дә була бит инде. Резко температура күтәрелеп кеше китә. Официаль менә аны китапларда язалар тифтан үлгән дип. Тифтан үлгән дип. Ләкин Гөлшара Тоқташеваның сүзе буенча һәм хатирәләр буенча 60 елда менә бу профессор Тоқташның конференциясына килгән. Һәм шунда Гөлшара янына килеп инде әйткән: "Эх, менә хәзер Тоқташ ширләсә, мин аны аякка бастырыр идем, минем кулда бу дарулар бар" дип, уфтанып шулай дип әйткән. Шуның өчен монда кул сауды дип әйтергә кирәк түгел. Яшьләр яраталар шундый темаларны үстергәндә, Тоқташ сынган, менә хатыны белән аерылган, шуның өчен аякка басмаган дип. Ләкин мин ике хатынны да тигез күрәм, килен булсам да. Чөнки мин әдәбият белгече, нацхватка булырга тиеш. Икенче хатынын сайлаганда да Тоқташ җәмгыятькә вызов ясаган, системага вызов ясаган. Гөлшара Тоқташева мырзалар нәселеннән һәм аның әнисе Гөлсем апа Дәртмәннең балаларының укытучысы. Нормальный кеше бит 29 елда андый хатын сайламый. Сез уйсыз бит инде да? Шундый биография белән да, сиңа шундый тәкъдимнәр ясыйлар. Ау шундый хатын сайлый үзенә. Бу тоже вызов. Менә Тоқташны әзрәк без менә икенче яктан ачабыз, менә мондый адымнар белән. Күз алдыга китергез. Бөтен кеше бит карьерный бракында ул чакта. Сайлый, красный лента киеп да, красный косынкалар киеп, тужуркалар. Менә бит аның беренче хатыны да. Аны осуждать итеп булмый. Ул Гадел Кутуй белән Тоқташ арасын сайлаган, Тоқташны сайлаган. Чөнки Тоқташ җәмгыятьтә дукландырып, бөтен залларны туратып йөри торган шагыйрь. Ләкин власть белән дружбасы булмагач, карьерасы ябык бөтен җирдән. Сез беләсезме, Милли музейга барсагыз,
Анда Рамзия апа бар. Рамзия ападан заявка белән сорасагыз, 2 объявление сакланган, Токташның имущество смалатка. Нинди хәерчелектә булган Токташ? Буйсынмаган өчен. 26 елдан бирле практически бастырмаганнар. А без бик шундый матур гына биографияны күрәбез бит инде, совет биографиясын карыйбыз. 31 елда сулыш ясый Токташ ни өчен? Чөнки Гөлшара Токташның Мансуров чиновник, властька якын кеше, совет властына якын кеше, 1 этаж квартира бирә. Үзе арый ме Токташ? У кайда яшәгән Токташ? Точканы, кстати, юк итә. Бу мәсьәләне күтәреп ятасым киләде, минем монда обязательно. Сез түбәтәйне яратасызмы Кремлевскийда? Менә шунда Токташ эшләгән. Шунда, между прочим, безнең беренче редакция, нәшрият булган газета редакциясе. Күпме көрәштем, шунда яңадан мемориаль Токтаны Язучылар союзы куйды. Шуны реставрация вакытында юк иттеләр. Безнең акчага да куймыйлар, дәүләт акчасына да куймый бу абый. А күзе йомылса, аның варислары юк итә бу площадканы. А бу безнең милли матбугатның беренче точкасы. Токташ шунда яшәгән. Шунда ичке якта инде беренче рәттә 2нче этажда барның редакция булган. Редакция это хәзер сезнең аерым бүлмә. Бер стәлнең башында Азат хатын, бер стәлнең башында ул Татарстан яшьләренең газеты инде, ул яшьләр газеты. Ушакта урын булмаган. А койда типография, тәпи Токташ төшкән, безнең Татарстан 2 бина бармы? Менә шунда кадәр төшкән, анда типография булган. Менә шуның өчен барабызлар турында инде ул шигырьләр язган, үз күзегеннән күреп, менә аның бу тормышы авырлыкларын. Менә Токташ без 29 елда, казалось бы, менә аңа бит инде ишекләр ачыла. Сынган менә депрессиягә билгән икешене күз алдына китерәсе килә безнең яшьләрнең. Мәхәббәтне кичерә алмаган дип, менә бу хыянәтне дип күрсәтәселәр килә. Бәлки менә моны 70нче елдагы шагыйрьләр аны үстергәннәр бу мифны. Ләкин фактлар киресенчә сөйли. Токташ беренче кино төшерергә омтыла. Камил. Совет чорындагы без беләбез уже кино төшерелгән бит инде. Киностудияга стажировкаларга йөри. Камил драмасының ничә сценарий сакланган. Канаты сынган ир кеше Мәскәүләргә барып, монда эш белән шөгыльләнеп йөриме? Санкт-Петербург типографияларында балалар әсәрләре басылып чыга. Ул үзене таба 31 елда, үзен тапкан шәхес. Китаплары басылып чыга һәм аның инде данлыклы әсәрләре дә Алсу, Ялган матурлык, халык яраткан. Соңгы тагы бер әйбер, потому что безнең яшьләр бик җиңел карыйлар. Токташ сезнең кебек никахсызлар дигән әсәр язган, аны менә бу зәңгәр тышлы китапта таба аласыз. Калантай, как любовь, как 1 стакан воды, свободный комсомольский брак. Гаилә юлы белән бетерәм. Токташка бирелә бу модага. Никахсызлар дип поэманы әйтә. Кирәк түгел никах. Никакая традиция, совет гаиләсен төзибез. Ләкин тормыш ялгыз калгач бит аңа мәктәп бирә. Югалган матурлык дип үзенең концепциясын үзгәртә. Югалган матурлык өчен аны Азат хатыннан азат итәләр. Ярты эшсез йөри. Бу әсәрне 60 елда гына куялар. Токташ үзенә матур гаилә эзли һәм бәхет таба. Менә бу Куйбышев урамында, хәзер инде Пушкин урамы дип әйтәбез, ләкин татар бу йортны сакламады. Без тарихсыз бит үз эзләребезне юк итәбез. 50 сантиметрга проектны үзгәртергә кирәк булган бу йортны сакларга. Ләкин Язучылар союзы рөхсәт биргән, согласовать иткән, бер бүлмә булыр дип. Таким образом, Токташ яшь үзенең хаталары аркылы үткән, ләкин аны Шабаталы шагыйрь зәңгәр күзле романтик дип карарга кирәк түгел. Ул дәүләт эшлеклесе булган һәм аның белән янында йөргән шәхесләр, унтылганнар чын татар республикасын төзергә. Һәм бу югалтуларны авыр кичергән һәм үзен иҗатта тапкан. Шагыйрьлектә, драматург булып та үзен күрсәткән, тәнкыйтьче булып та күрсәткән, ләкин кыска гомерле булган.
Ул безгә ут кебек балкып тора. Һәр буын аның шигырьләрендә үзен таба, кызганычка каршы шигырьләр укырга вакыт калмады. Ләкин мин сезгә әзрәк, сез белмәгәндер дип беләм мин мондый Токташны. Кем аны формалаштырган? Все-таки среда. Рәхмәт мине түзеп тыңлаганыгыз өчен. Мин үземнең лодкамнан төшмәдем. Резда апа кабул итеп мине тыңлар дип уйлыйм. Урыны җмакта булсын. Һәм Альберт абый Яхинның мәктәп китапларын ачып карасагыз, сез тагы да якынаясыз Токташка. Аның китаплары сакланган әле. Аны бер яшь егет контактка илеп бара хәзер учебникларны ачып карагыз. Аның әдәбият китапларын бик матур анда ачышлар. 30 елда бирдик чыгара язучылар союзы. Менә бу күмелеп биткән, алар фикеренчә Токташны мин сезгә күтәреп чыгардым. Кем булган? Рәхмәт.